2024 жылның 11 октябрында Рүстеміні біздің шақыру бойынша туған йұртыбызға, қонаққа жиылдық кеш отырырға. Туғаннар шотланып, рәхәтләнеп, жырлап, көңел ашып отырдық. Рәхмәтінім Рүстем біздің шулай жиғаныңа, һәм бик зор рәхмәт туғаныбыз Рафик абыйыбыз Минникаевқа шушы матур өстәлләрне мол иттереп әзерләргә мөмкинчелек биргән матди ярдәменә һәм бүләк иттереп биргән орындыкларына бик зур рәхмәт җыелган туганнарыбызга. Rahmat. Burunun nasıl da kapı? Oşal yaramadı. Oşal yaradı. Şulay yaramadı. Deni bilen aruz kilişmiyor ona şol. İkisi dostlaşalım elde siz değil. Evet, ana şolar kışkırta başlıyor. Ay kızık kişi verirken bunda. Ece üstüne ne deriz? Tanıyırız. Bana manga turuyor. Avokado manga mı? Elinde sizlerim, elinde fikirlerim var. Şimdi bir kup sizlere yitirdim diyenim. Sizin işten başta da hazırlıktaki topta gitti diye etsem olan da en eleksiyona itesim ki rahmet şokargaş kilgeç bu hayalım nasıl uzgan yıl tuğan yıl bir yılı oturası kilgen uylaganim Kamil abiler koytkaş bulur mu deyip olar koytup nitkeş bulmaz mı deyip şunda türlü fikirler oldu. Oyda tur gidip bulamadı anları. İndi bu yıl girdi kumulda. Bilemağındağını ışkırma sası buldu anları. Tağın ezgini bulup durdum bu fikirden. Şulaydı. Anları indi işkiyanıp bitti. Hazır yol günleri bulgaç. Nasıl yol öyle kendinin tuğan kırmızını uylamıdırayım da. Digen şekilde o kişi sasın iken prosto böyle menşik bulamıken de böyle aşanlar şol edip karavunusu da bittiyken bittip doğru kilip şundan anlatıp fikirinde de sokağa bir şaltırattığımda sokağa girgen fikirler ortaklaşıp Rabbi'ye kadar haber verdiğini çıktip indimin olay başbek Yirmem alınca da no действительно anam bitinde siyanısta onda kişi bilen işlep tamamında da koytup gidip şimdi bulayda көп işlep olacağın iş onlardan Daniye rica etip onlar sırası bana yerdemge jiberdi Daniye motalın ezirlerge şimdi şundan gitti söyleşip rahmet olsun büyük zor rahmet eylesin kule iyi Kamil abi bilen sol tarafı söyleştirdik var o bilen de şöyle aralaşıp söyleştirdik Big zor etesim kile rahmet. Tuğanlarım barıgızga da rahmet big zor. Особо meni gel поддержать min başta lek dürüstlüğü. Her sonunda etip bitesim kile yalgışlarım bulsa da gımır yolunda, ağınılarım bulsa da uzağın gımırıma ökürmeyim. Allah'a şükür siyinip yaşayayım. Tuğanlarım var. Aralışa turan kişilerim var. Beni gel поддержать edip tura tuğanlarım. Rafik abi Allah'a şükür. Beni gel kat etem. Ben onu baştayım dedi. Anlat da bitirmedim, bilip de bitirmedim. Kile kaderlet de bitirmedim. O gel bana olmamışlarda da, yılganda da o gel. Benim halde bilişip durdu. Şimdi rahmetlerine, Allah rahmetleri olsun. Ezgine yerden gerek olsa sırası. O Vaprosuna решать şimdi rahat. Şimdi abi bulganda hem onun bağlarım ne, Daniye rahmet halim ne ki şimdi tüplü fikirde Allah'a şükür. Onlar bilen aralaşıp birge yaşayız. Onlar ne bizim yok kadar aralaşabiliriz çünkü indi indi Raula paylarlar kazanda yarağarak degen şekilde Deyse paylar tutuyor. Şit ülkede yaşıyorlar. O payların bazı bağları indi. Şu an kuralar bilen bir şahs aralaşıp bulmaydı.
Ол бір нәрсені де өзгертмей, оған қарап өзгермей, просто енді міне Рафиғай білән көбірек араласқаш, оның балалары білән де көбірек араласаға туры кияшым сығына. Бұлай ғұмымен барығызға да бос ішінде мен бик рахмәтлі. Камил abi да бүгін телефоннан фатихасын беріп, әйбәт кенә отырарыз деп сүйініп, бик шын көңілден рахмәтлер әйтіп, өзі сәлемләді. Бәлки әлі мүмкіндік болса, может, телефоннан да салтыратып. Қазір замана шондай оның білән сөзға да кіріп шығарбыз. Солай болып да ол. Бик рахмәт, менә ни аңламаған кеше аңлап бетерә алмаска мөрәт. Андый кешегә мәҗбүр итеп аңлатырга тырышсам да аңламаска мөмкин. Һәм аның кирәге дә булмаска мөмкин мәҗбүри аңлатуның. Мин моны ни әйтәм бу сүзләр рахмәт, Раул апай, син тормышның ничек иттереп тагын Настя әйткәнчә, шундый направлениедә яшәп булган үзеңнең нидә күрсәтәсең үрнәгеңдә. Аны аңлап бетермәсәк тә ансы өчен гафу ит, барыбер итәмесең без аңа барыбыз. Ул вакыт җитмәгәндер бәлки җитәр. Әмма рәхмәт, молодец Раул, менә син үз тырышлыгың белән интернет дөньясында йөзәсең, рәхәтләнеп видеоларны бик матур итеп чыгарасың, һәрбер нәрсәләрне эшкәртәсең. Сезгә рәхмәт Раул апай, ансы өчен ул үзе бер тарих. Аны кешегә тарату, безнең нәселнең мөмкинчелекләрен, барлыгын белдерү, сиздерү хәзерге хәбәрдарлык заманында ул бик кирәк нәрсә. Чөнки инде теге җирдә ятсаң да сөтне җагасаларга күрәләр дигән шикелле, булай инде күктә чыбырсаң, сине күп кеше күрә дигән шикелле, үзеңне күрсәтсәң, барыбер инде ул хәерлерәк, әйбәтрәк булыр, кеше белеп торыр. Яхшылык белән күрсәтү, начарлык белән түгел. Шуңа күрә бик яхшы гамәл белән шөгыльләнәсез. Рәхмәт, информационный заманда таратасыз. Ансы өчен бик зур рәхмәт сезгә. Молодец менә Азат инем. Яхшы дин юлына кирип китте. Әйбәт кенә субханалла. Менә хәзер ничә мәртәбә йортка да менә шу төп нигезгә дугалары кирде. Дуга индерде. Ул бик рәхәт, бик сөенеч, энергетический дажаны тоеп була. Рәхәтлек, җиңеллек кертә. Менә ул инде шул безнең күптән җыелышып утырган булмаганы күрә, шушы фикергә килгән. Рәхмәт. Инде бөтенебез дә җыелып беталмады, булган кадәрсе дә уже ул бер адым дигән сүз, шулай җыелышып, аралашып, рәхәтләнеп туганнар бергә яшәргә насыйп булсын инде Алла бирсә. Киләчәктә дә якты юллар, изге теләкләр, менә инде хәзер тагын бер кат әйтеп китәм. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Рафиq абыга, менә сразу мәдди сразу акча җибәрде. Аннары ансын баштарына теге ашыздырырга нәрсәгә дип, аннан соң уже ашның үзенә дип садака әйтеп тагын акча җибәрде. Алла рәхмәтләре булсын, эшләре булсын, мингә дә рәхмәтле. Аңа аерым шул теге уни өчен һәм гомумән барыгызга да рәхмәтле. Ансын күп мөхәббәтләсәм дә, әйтсәм дә әйтеп бетерлек түгел. Рәхмәтләрем бик зур. Хәзер инде менә иң олы абыем Камил абый, һәм шуның белән рядом мин аларны икесен теге олы кеше дип тә әйтә алмыйм. Алар минем өчен үрнәк гелдә төрле яктан. Рафиq абый белән Камил абыйны мин аларны тигез күрәм. Камил абый ул теге сөйләп, киңәшләре белән бер төрлесе Рафиq абый үзе үрнәге белән, үзенең матди ярдәмнәре белән һәм бөтен яклаплай алар менә үзләренчә ничек булса ярдәм итәләр. Шуңа күрә хәзер инде сүзне бирәсем килә. Менә Даниягә бирсәк була, сез ничек уйлыйсыз, ничек Дания үзе ничек итә? Азат бар менә Камил абыйның иң олы абыйларының Дания телгә бирәк матур баса җибәреп менә ансын инде хәзер сезгә тапшырам эстафетаны килгәнегез өчен тагын бер кат рәхмәт әйтәсем килә. Бик зур рәхмәт. Шулай булсын бөтен. Бик күңелем булды, рәхмәт нәрсә керүне шулай җыелышып, күптән җыелган юлы утырасы килгән, бик рәхәтләнеп утырып, күңелле итеп җырларбыз да, биербез дә, күңелләшәбез дигән шикелле. Шулай булсын, шулай яшик. Амин, шулай булсын. Рәхмәт барыгызга. Хәзер эстафетаны алыгыз.
Менә мин хәзер дөнья әйткәнче, бу Әгъләмҗанның, әнинең, Әгъләмҗанның, мулланың кызы Миннегөлнең оногы, үзе Әгъләмҗан буенча баручы. Иң олысы безнең Гөлнар апай инде. Әйе. Гөлнар апайдан калган Озат абый. Әйе. Озат абыйдан калган мин өченчесе булмам инде. Өченчесе булсам да менә иң беренчесе итеп хөрмәтләп сүз бирделәр әле. Бик зур рәхмәт инде. Әйе, бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Bu yine tarihini biliriz. Әйе, минем искә килеп төшә башлады инде бөтенсе, менә кыскача гына сөйләп китәсе килә. Бик зур рәхмәт иң беренче мине тәрбияләп, карап үстергән бабаем, Миннебай бабайга һәм әбием Миннегөл әбигә. Төп йортта үстем һәм шуның белән үземне бик бәхетле дип саныйм. Мондый бәхет бик сирәкләргә генә эләгә. Шулай ук мине карап үстерүдә бик зур хезмәтләрен куйдылар апайларым. Рәис апай, Раул апай, Рөстәм абый. Барыс әйе, тәтә турында аерым сүз әйтергә кирәк. Иң беренче шуннан тотынасым килә. Минем өчен тәрбия юлында иң беренче ачышны минем бабай белән әби ясады. Алар мине намуслы булырга өйрәттеләр. Алар өйрәткән бу тәрбия гомер буе мине алдынгы юлларда алып барды. Бүгенге көнгә кадәр. Һәм бер кайчан да дәрәҗәмне төшермәде. Чөнки бабай өйрәтте һәр вакытта да намуслы булыгыз дип. Безне тәрбияләде. Аннары бик тырыш һәм үҗәт булырга өйрәтте. Кызым ишектән кертмәсәләр, тәрәзәдән керегез диде. Үз дигәнеңә ирешергә, максатчан булырга өйрәтте. Һәм аларның хезмәте бик зур мин тәрбияләүдә. Шунлыктандыр бәлки фәнни хезмәтләр язып, фән дәрәҗәсе исемендә алуымда аларның өлеше зур. Аннары әбием миңа грамоталык алырга кичкенә яшьтән үк бик күп хезмәтен куйды. Ул тумыштан чын педагог. Зур хәрефләр белән язылган педагог. Ни өчен ул бик нечкә итеп бала күңелен тоемлый белә иде. Һәм миңа беренче сыйныфка укырга кергәннән үк рус телендә диктантлар яздырды. Осень дигән диктант, хәтерлим мин аны. Ул шактый ике зур кызыл юлдан торган диктант иде. Аны яздырды Миннегөл әби беренчесендә. Минем кып-кызыл хата, төзәтеп чыкты бөтен хаталарны. Миңа бирде дәфтәрне кире, бернинди дә билге куймады. Мин карап чыктым, кызым бу хаталарыңның бөтенесен өйрәнеп чык диде, вакыт бирде миңа. Бөтенесен истә калдырырга тырыш диде. Дөрес сүзләрне, дөресләп инде. Икенче тапкыр яздырды шул диктантны. Анда инде минем хаталар әзәйде. Хәзер әзәя башлады. Тагын шулай кызыл белән төзәтеп чыкты, билге куймады. Тапшырды миңа кире дәфтәрне. Мин яңадан икенче мәртәбә һәм шулай менә ничә мәртәбә яздырганда, бер хатасыз дәрәҗәгә җиткәнче минем белән эшләде. Бу бернинди укытучы да булай итеп эшләгәнен минем күргәнем дә юк, ишеткәнем дә юк. Үзем дә югары уку йортларында укыттым мин. Бу бик тырышлык һәм сабырлык үрнәге. Һәм чын педагог зур хәрефтән бер хатасы чыкмагач кына миңа зур итеп бишле куйды. Бу бик зур стимул. Чөнки балага беренчесендә үк начар билге куйган булса, аның күңеле төшә һәм дәвам итәргә теләге калмый аның бернинди дә укуны. Менә шуның кадәр дәрәҗәдәге югары грамоталык үрнәге миңа биреп, һәм инде мин 5нче сыйныфка анда бөтенләй хәреф хатасыз язар дәрәҗәгә җиттем. Авыр диктантларны да. Бик зур рәхмәт әбием алдында башлыйм, бабаем алдында да башлыйм. Зур хезмәтләре өчен аларның урыннары җәннәт түрләрендә булсын. Фирдәүс җәннәтләрендә булсыннар. Тар каберләре киң булсын, авыр туфраклары җиңел булсын. Аларның хәер дуасы һәм фатихасы белән яшибез бүгенге көндә дә. Аллага шөкер. Бик зур рәхмәт аларга. Һәм мине карап үстерүдә зур хезмәт куйган Тәскирә тәтәм турында да аерым әйтеп китәргә кирәк. Тәскирә тәтә безнең бөтенләй ул сафлык һәм чисталыкның үрнәге. Хатын-кызлар арасында ул бүгенге көндә дә һәм элек тә үрнәк булып торган. Чөнки ул бердән-бер яраткан егетен 24 яшендә Бөек Ватан сугышына озатканнан соң
Ол егет анда батырларча халек булган. Һәм тәтә аңа тугры калып, гомер буе бер кешегә дә кияүгә чыкмыйча, бүтән гомерен безгә балаларга багышлап яшәде. Безне тулысынча үзе тиккән киемнәрдән киендерде ул, апайларны да, Рәйсә апайны да, Рауля апайны да, безгә дә тигеп киертте, сеңлемә дә эләкте әле. Мине тегәргә өйрәтте. Машинада тегәргә өйрәтте, кул машинасында. Жилетлар, юбкалар тегеп киертте. Ул миңа икебез бергә инде булышты, ул миңа өйрәтте. Шигырьләрне бик уста язадыр. Бик чиста иде. Менә чисталык ягыннан иң беренче кер юу машинасы кайткан Вахит авылына. Менә безнең бит инде шундый элек үчектеләр бар иде бит. Кәсәй тәскирәсе кебек юа дип әйткәннәр. Димәк, бик чиста юа торган машина булган инде шул дәрәҗәдә. Тәтәнең дөрестән дә аның бөтен кием салымы шикәрдән ак иде инде. Шундый пак, саф, чиста иде. Үзе кебек, күңеле кебек. Бик матур иде төскә биткә дә, бик мәрхәмәтле иде, балаларны бик яратты. Бик яратты. Шул хәтле тәрбияле карыйдыр безне. Мәктәптән кайтышка ризыкны һәр вакыт җылытып, шәйләр ясап, ипиләр кисеп карап, безне шулай итеп тәрбияләде ул. Бик сагынып, бик яратып искә алам. Икебез бер бүлмәдә яшәдек без иске өйдә. Мин бик сагынам аны. Ул минем иң якын киңәшчем һәм дустым булды. Аннан да тугры дусын табуы мөмкин түгел. Менә бүген көндә дә шулай дип әйтә алам мин. Бик хөрмәт итәм, бик яратам. Бүген көнгә кадәр дә. Апайларыма, абыйларыма бик зур рәхмәт. Алар миңа кече яшьтән үк җыр, моң сеңдереп үстергәннәр. Шуңа күрә хәзерге вакытта да без үзебезне нинди генә коллективка килеп эләксәк тә иркен хис итәбез. Чөнки безгә җырларга кушсалар, рәхим итеп тыңлагыз, биергә дисәләр, без куркып тормыйбыз. Шулай ук нәфис сүз устасы буларак та без чыгыш ясыйбыз төрле җирләрдә. Мәктәптә укыганда районнарда да призлы урыннар алгадыр идек. Нәфис сүз усталары конкурсларында җиңеп чыккан бүләкләребез бар. Бик зур рәхмәт. Барысы да сезнең хезмәтегез, апайлар, сезнең тырышлыгыгыз. Җыр, моң белән безне шулай дөрес юлга бастырып, тәрбияләп үстергәнегез өчен рәхмәт сезгә. Шулай ук шахмат, шашка уеннары, домино уеннары һәр вакыт шундый интеллектуальный развитиегә җибәрә торган уеннар. Һәм рухи яктан байыта торган юнәлеш, тәрбия юнәлеше гаиләдә һәм шул дәвам итә. Бүгенге көндә дә аларның оныкларында да шул дәвам итә. Һәрберсе дә аларны түгәрәкләргә йөриләр, бииләр, җырлыйлар. Менә бу шул нәсел башыннан башланган чыганак хәзерге көнгә кадәр дәвам итә. Бу бик дөрес юнәлеш дип саныйм, чөнки балаларны туры юлдан яздырмыйча алып бару, ул бик зур хезмәт әти-әни өчен. Үземнең менә үч балам буларак бик яхшы аңлыйм мин аны бүгенге көндә. Бик зур хезмәт куйганнар әби-бабай безне тәрбияләү өстендә. Һәм алар безнең горурлыгыбыз, бүгенге көндә дә без башны югары күтәреп әйтә алабыз, без шундый әби-бабайыбыз белән чын күңелдән горурланабыз. Югары уку йортларын тәмамлаганнан соң эшкә кергәч тә, аспирантурада укыган вакытта бергә эшләгән коллегаларым сорыйдыр, сине кем тәрбияләп үстерде дип. Аерылып торасың тәрбияң белән кешедән дип, шулай иптәш кызларым мине һәр вакыт сорыйдыр. Мин әйтәдер, әби-бабай тәрбиясендә төп йортта ныклы нигездә үстек без дип. Бик рәхәт вакытлар, бик рәхәт вакытлар. Шул кадәр җанлы аралашу һәм дустана мөнәсәбәт, гадилек, ачыклык һәм ихласлык белән нигезләнгән тәрбия бездә. Рәхмәт бик зур. Иң яхшы теләкләрдә калам. Барыгызга да, туганнарым, рәхмәт сезгә булганыгыз өчен. Киләчәктә дә бергә матур итеп яшәргә язсын, Алла бирсә. Молодец, сеңнем, рәхмәт. Нинди авыр икән ул татар теле. Әтем бит өйрәнә торасың. Егәм монда юк, переводчик кирәк. Әби бабайын аңлый мин. Дания янына барасың инде, дәрескә Все, бу профессионал. 90% примерно. 90%? Да. 90% не понял, да? Сюда сиротиткәнне Тәрбиягә булса алай булмас, сеңнем, син үзең дә бик тырыш булдың. Да. 2 яшькә әле син шигырь өйрәнеп,
Мен сені клубқа көтеріп чып шиғыр сөйлеттім еще. Сені көтеріп клубқа ертедірем мен. 2 яште. Yok, поэтому она туанарам, поэтому у за нас, за всех, за меня, за Гульнарану, потому что мы не здесь росли, да, мы росли в Чукоткада, без Уралда, поэтому она полное право, она, да. Без Жейкинегена, да, это как бы я уже рассказываю. Сен болғансы болға шутырып сүйесің да бұл. Көрінмеске, чтобы ну, раз она здесь, біз енді Жейкинегена қойтып, шунда собан тойларға қойтып. Но зато біз қойтқаны зіра көңілі. Бүтініміз қойтқан шоқларда болды. Рауля байларда түменнен, шета, неден, бізді тайгадан, Чукоткадан да була, үшіп самолетне, но зря көңілі бар. Мен хәтердә шул инде миңа күбрәк әбине инде, біз бабай да әби, ничектер бакча ниләре инде, бакчада біз, потому что фотоға күпме анда төштек, менә шунда хәтерлим инде әбиме. И шул әби, әйегел пиш каршында нәрсәдер Koymaklar mı nerselere girip pişiredir yine onda mı? Şun deyinde hazırlayıp duran kişi hediye bular. Ne şey eğitiminde no babay o. Babay bulurati. Strogi da. Onun strogosti buldu bana o dünyanın tege bir bulay. No yigitlerge kirgende indi tege muşkaya ruka diler içinde. Ol da kirektir indi. Ona mına Считай, Рафилабыға да, папаға да, ләккәндір мына бұл нинди вот. Yok, тегіз не айтмеймін инде, тегіз строгости по-другому, ничектір мына мужской тәрбие, вот как надо, так и надо. Әйтір мужчина. Да, yok, ол айтуын айтыр, но труду учил то, трудолюбивым быть. Я вот просто я не могу высказать, может, правильно мысли свои, вот поэтому по-русски говорю. Учил трудолюбивости, чтобы добивались своим, чтобы уважали и родственников, и соседей, и друзей. Бабай Узида всегда уважал соседей, с кем. Еще он учил творческий подход к труду. Ну, вот этому он учил. Ну это да, это я не знаю, это Синансона, это все равно. Ну вот так факт то, что, ну, что могу сказать? Рахматек, да, бабайны, вот Аби, конечно, рано умерла, жалко, конечно, болел. А бабайны, я с армии пришел, бабайны уже застали, мы хоронить, я сам тоже хоронил бабайны. Уже в 98 году, бабайны успели. Что могу сказать? Бабай меня навели рахмет за то, что дал вас всех. Вот, Этими дал. Да, Этими дал. И если бы Беретигна болса, вас бы не было. Поэтому всех вас дал. Я очень... Если бы Рафила бы не было, Даньявлян мы бы не игрались, не бесились. Барабер, это вот когда много... Вот хорошо, что 5-6 детей вот раньше было. Вот молодцы мы на Разилёпылах, когда вот низкий поклон им тоже, как их семье. Это ведь в их возрасте уже все равно по 2 детей в основном, 1-2 детей, а они вот 4 детей отважились, вот тоже надо должны. Зато сейчас пожинают плоды. Это же так хорошо, когда много детей, вот сейчас у тебя со всех сторон, у тебя дети, особенно когда приезжают, вот все вместе, вот вы собираетесь, это же как, вот слава Богу, 6 живы-здоровы, вот, очень сплоченно, очень дружно, вот, как бы говорится, дружно сплоченная семья. И мы это смотрим на вас, и также мы стараемся, вот двоюродные здесь, братья, сестры, также сидим. Это, ну, как говорится, то сейчас, когда туанлыкны унтырга ярам. Менә берсе, әйе, туганлык, он даже на первом месте должен быть, туганлык. Туганлыкны ташласаң, бик зур гөнаһка керә. Безнеңчә дин буенча.
Поэтому Рустам мне айтты, допустим, мен аны сұрадым, нинди бейрам екен. Міне, нинди, в честь чего? А он мне сразу сказал, да не в честь чего. Вот охота менің туғандарым зиярға. Ну вот он мне адресный только сказал. Я его понимаю. Вот на ментальном уровне я его понимаю. Узинен да қошақта. Потому что туйдыра дом, семья, работа. Харбернин, дом, семья, работа. Охота вот просто даже увидеться. Просто пообщаться. И меня даже Нижеканскан шыққанда, жолда барғанда, енді Зульфия да айта, нешіктір икеншірек болып, вот уже уезжаешь куда-то, чуть-чуть даже вот за город уже куда-то, уже неден жан жылысы кірі, энергия икенші, обстановканы өзгертесің, барбір нешіктір икеншірек. А тем более, если уже знаешь впереди вот тебе что ожидает, то анарблен хорошо, это вдвойне еще. Вот. Поэтому у меня просьба сегодня. Отбросим все эти остальные там предрассудки и охота вот меня исталикны олдыл ишейми. Давайте посидим по-старому. По-старому. Баян, жырлап. А именно, ну, как вы в молодости. Вот вы что вы вспомнили свою молодость. Да. Потому что без устик меня. Я на вот этих песнях, на застольных песнях шуңар үзімді яратамдыр енді оның жырларына, Даниядан не даст соврать. Ненде үс көңілі нешегідерінде. Это там. Мы же мында эйбетләп, арақысыз, нитек, все нормально же отырабыз. Но вот чтобы біргәләп жырлап отырарға, вот менің такая просьба к вам, чтобы все поддержали, чтобы не отказывались. Да, самый. Да, вот. Предисловие Алена. Да, ае. Анда опай. Ну. Yok, мен айтам Раулапай. Рафуйт олаты, я тебе ничего не все правильно. Ну, бүгін Анастасияларны, кедрларны қолдырабыз чуть-чуть. Иртеге олар болсын. Бүгін теге. Менен білемін, бір сөз Yok, bu senin білем. Ну, бүгін қолды. Әзірек, ты искише отырабыз. По-старому, да? Разилёва, давай, ты давай по-старому. Вот. Ну, что хочу сказать. Большое спасибо всем. На самом деле. Раулёпа, Рейсёпа, вот как ты говоришь, отдельно спасибо. Всем хочу большое спасибо. Но Рейсёпа, почему Рейсёпа запомнилась? Потому что я еще и железнодорожника окудым, она сама кассада да отырды. И мы часто полянадан кетедірегенде. И поляна қойтадырегда кетедірек. Поэтому енді билетлар да бізге алды. Потому что не всегда билеты было достать. Тоже же ведь надо где-то. Вот. Рамиль. Поэтому, если что-то не то сказал, хапнуйте. Привет! Что так скучно? Особо разговор. Еще приедешь, да? Yok, кедрларны яратам. Ладно, всех, вот всех, как говорится, за встречу, Беляжин, за встречу, вот за встречу. Рамиль, объединил она утро. Yok, da benim orun değil. Рамиль, он Вот, Озан, с 3 утра засыпал. Я же сразу чувствую, куда садиться. Я знаю. Так, Гера, бұл житер. Ну, ол біз. Onda siz reçeteye gidip kalmayın. Bu yakta oturana gerek. Ortamız bile. Ozat, biz bir пала diye. Даниал тағы дейді. Так что... Она же сразу же... Біз шулай Да. Так охота вот так по-татарски
по-немецки разговаривает. Давай. Прям менің құлақлар нешіктір вообще Үйретемейді, қазір онлайн бар бейді. Репетиторство алам дейді. Да, репетиторство, придется. Нет, если честно, мне даже, по идее, нам стыдно должно быть. Но у меня есть чуть-чуть оправдание, Россия учился, немножко. Там же в школах у нас не было это татарского. Простима, дейсің. Простима, Азирак, простима, да. Сыныка высты, ну доучивались уже здесь, видишь, они же уже здесь доучивались. Валарга, это проще, я же там полностью там. Ну, оправдывайся. Нет, я должен же оправдаться как-то. Зульфия исәмісі собылыз, Біз аңлайбыз, тіглейді, бұлайды да, сөзсіз да иногда. Силегін әнім. Yok, а ты думал, через чур, а потом клуб шығарылар, не буду клуб себя шырым. Кедірлер яғына барасы бар. Намазлық бар мұнда күті. Қарауат дейм бөлі. Силер жи? Rafiq abi, Kamil abi. Opay. Şimdi bu Anam, şolay mı? Donya bilen Azat bütün nelerini söylediler. Benim de baştan bütün sekişti. Azat kütken şükürlü mindegin nerseler ettim mi kendi butardım. Donya dürüstten de bit motor, sof totar dilinde şu hatlı motor edip söyledi. Ben nerseydim? Şuşu yurttan 18 yaşında ben iki avıyımını kaldırıp kiyovga çıkıp gittim. Bana degen bir jigit koyup düştü de şu kutkadan. Ben sana ülenem dedi, birinci uzatkan günlük. Kirilenip de yürüme dedi, ben sana ülenem dedi. Kirip ettim, şunu enige indi, kirdim de indi. Elonda enilendi girek. Eti sokla yürüyü, çotu rezil ozak. Dibeyte diye niyete. Çıkayım eli kapkatıp ne dibeyte diye. Çıktı da Rişat maşinasına oturup koştu da. Eti kızım diye niyet. Kendine vakit mı sen var? Строго vakit bile. Я же сказал, что ноги тоже. Ben bir kulüptaşlıyım indi özüm. Bizim kulüptaşlıyım bitinde. Şu kulüpta kurdu da indi Rişat. 8. may günü heykel açtık. Kulüp dinastiyasını min açtım indi. Bütünüsüne de kulüptaşladılar. Kulüpta 8. may günü açtım indi şu heykel şunda Rişat. Я думала, тут танцы, пляски, бег с Ey kızım hadi ne bizim Ну, Аля, min Не aşiret дозрели? не дозрели. Mene? Şu onlar ruhsat bildiğinde ilk abide. Şunu deyivercek. Не, он 90 metre üstüne Yok, 91 mertebe Kızım tunlar da vidika yazılı. Hazır bir ne vidika? Torika кіресін шулай. Надо же предупредить, что... Прямой эфир. Нет, это так, это bizim наш вот шушлай трусами. Когда свободно. Потом роль редактирует там. Қысқартасы жерін қысқартып. Монтажирует. Что надо добавить от себя. Начинаем. Sen Ramil yoşup olup gelmedin. Oş. Бар, bütün nerse hoş. Bütün kişi hoş aşağıda indi. Oş bittemde oş. Кастрюлю на ночь. Кастрюлю bilen diyor. Olacak. Ramediana? Bence hani güzel vurmalı. Unutuldu fikirlerim buldu. Var yani yana kırıp otur indi. Yani Günlara. şimdi çıkalım. Riyadım otur. Atı senin ortun bilen kamera kamında. Kırıp otur şimdi. Niye? Siginden namında kırmızı. Hayır, kırıp otur. Daba bir şey ne bu? Sıreten noş. Fasulye. Yok. Bunlara senin uzun siler. Потому что Доня силады, мен силядым. Ha senin uzun siler. Дайте поесть хоть человек. Yok. Тогда здесь.
Haydi сестричка. Тюнем бар. İyi başta aşağı olsun da bir koşuz. Tüplü fikirler. Recep Apay, silahı da tamam. Yok, onun bu bindi. Yok, vallahi Dürsen de ukale otuglu, hemen bir şuna iten bitindi, dürsen de. Recep Apay, ну и что? Мы же не знали, допустим. Как это не знала? Ну, как будто не знали. Все равно. Венерий, что ты? Я вот раз... Нет, она что надо возьмет. А суп? Суп не будет? Без мяса? Суп положим. Да, килька. Эйди, они. Сөндіріп тұрып зәл камераны қыстырып сөйлешуге. Гүлнара, сен менің ойларымны айтма енді, мен айттым енді мұны. Нет, спокойно сөйлешіп болмай бітлесе нәрсе алды. Сөйлешіршін жиылдық түсіндіріп тұралар ой. А потом, когда надо будет тост сказать, комплексанат ошарға да Менің артырақ келеді. Драка идет, да. Кубашағы тұрады. Рәйса шекелесен. Бұл кубашы екен дейді. Сіңім аны мен айттым енді. Мен сөз айта башласам, көңілдер тола башлы менің. Мен бек яқын шынсы, шыңа күрек. Бұл ерді әті білен әне yanında kevge de çıkmışı, şitke de çıkıp gitmişi en uzak düşegen men. Şulay toru keldiğinde. Üskende biz birge üstek, bütünü biz dost bulduk. Mine men әти bilen әненің 6 balanın birsine bir vakitte kol көтергенін bilmeyim. Ağır söz etkenin bilmeyim. Onlar bir neydi aşulanu degen nerseni bilmediler. Bizni nişek şulay sabırgına terbiyelerge bula deyip aptırayım. No men özüm de balalarga bir neydi söz etmedim. No 3 balamның her birisine birer tapkır koyuş bilelekti. Birer tapkır. Öz gımırımda birer tapkır. No bit eti bilen eniden bizge birisi de bulmadı şunu. Mine şuna göre men aptırayım. Biz tegi kunikmegen onды birge. Aşulanu degen eyber yok mine Danya etti bit. Bişli olgançı sabır gına düzetti onda. Ondağı sabırlık bizden yenideki sabırlık. Ol bir kişi de yok. Mena küşken, конечно. O sabırlık, kübrek. Şuna göre әти de, әni de öz örneklerinde terbiyelediler. Allah'a şükür bar bir olarga o vakitte oynaganda kim bilgen indi onu? Oynap üskende. Olarga orluk getirebіз mi, biz yok mu? No, bizim әni xatli, әti xatli tırış. Bilmem bir kişi de yok. Olar xatli aşık gözlü. Olar xatli yumar. Әni üzigine ülöşü olmaz idi ol. Eğer de yanında әti koya alıp parası mını, bilesin onu deyip dursa, karşı kelse yok. En yumart kişiler ağıldağı. Bugünkü günge xatli sililer, әti de, әni de en yumart kişiler. Ağıldağı köp kişige olar әти de mine kolxozda işleyen şurada da ol zavskalatlar, zavkozlar orunda işlegen, onun kolunda bulgan bir köbey bir әненің elde esте ете тұрған bulgan 6 balan var bit, minni bay nişep hoç ol aşılıkның birer kapşığın bulsa da iyi alıp koymasın degen şey ol demeyim hükümetlikine degen ol. Şuna göre gül çesiniz bulgan da ne etken söz. Mine min de 10. klasta okuğanda 13. mayda min уже kolxozda stolovayga za stolovay bulup kirdim. No 9. klasta 16 yaşlık bala. Şunday zor kolxoz. Mine bu kompleksin tüzüler idi o vakitte. Nail Galiyevşi'de mektep direktörüm. Nafik Fayazovich bizim kolxoz председателем. Әти şunda işlevşi, әtiге etken ol. Отличниклар слетында senin kızını gördüm. Şunu stolovayga meni za stolovay etip alıp bulmaz mı kendi? Сұраған, негене директордан сұра деген енді ол. Директорға айтқан, ол қызын алып бола ма дейді, за столовый етіп. Директор айтқан, оның хоть бүгін алып кетеді, оны уже бешлі бүтін нейінен, отметкісі, оның бүтінісі бешлі, оның яқшы оқушы алып кетігіз деген енді. Әмен қорықтым.
Мен неше китеріп эшләрмен за столом итү. Анда, во-первых, заведующий, анда отчетность принимать итәргә бөтенсе. Ә миннән алда чыккан кеше, мин Сылу апай, 80 сум ул вакытта акча шул. Карагыз. 80 сум теге җитмәүчелек белән, шуның белән аны эштән чыгардылар. Аның артыннан миңа керергә. Мин ничек иттереп, мин әйтәм, шуның хәтле 80 сум чыккач, мин әйтәм, минем анда эшкә керүемнән файда булыр микән соң дип. Курыктым. Ну, әти шунда әйтте, менә Дания шул сүзләрне әйтте, мин әйтте. Кызым намуслы бул диде. Тимә бер әйбергә дә диде, бер җирдә дә. Нары курыкма, намуслы булсаң. Намус как по-русски? Честность. Будь честный. Менә ул миңа әйткән сүзләр ул. Будь честный диде. Әгәр дә инде менә шул сүзне әйтте, ишектән кертмиләр икән. Ипләп кенә тәрәзәдән килеп кер диде. Менә шундый әйберләрне өйрәтеп калдырган кеше, әни инде ул намуслылыгы белән әни. Шуның хәтле чып-чын намуслы ул безгә. Иң беренче ул әтигә от өйдә хезмәт итте. Ул безгә сеңдерде менә ирләргә хөрмәтне. Иң беренче. Әти кайтып керәме, чыгып китәме, өстәлдә әйбер әсер. Һәр вакыт. Ул бит төннәргә хәтле йөри. Уланы каршы ала, озатып кала. Алар өстенә без бар. Күпме хайван бар. Мин белмим, әнинең ял иткәнен бер вакытта да. Менә ял иттем диде ул, Аллага шөкер, бер тапкыр. Сезгә баргач, Тагилга баргач, бер атна ял иттем диде ул. Менә шунда гына ял итте. Әнинең ял иткәне булмады аның. Әни ул алар тириләделәр. Бездә Запорожец, әле ул вакытта безнең авылда машиналар юк иде. Иң беренче машина бездә булды, иң беренче фотоаппарат бездә булды, иң беренче мотоцикллар бездә булды. Телевизор иң беренче түгел, телевизор менә монда Нурулла биларда булды. Иң беренче 4 танки стоят на собаканы, анда килеп баралар. Но анда бер нәрсә күренмәдер, конечно. Этегенә күренә. Этедә күренми анда. Тавышыгына булган. Да, әйе. Шуңа күрә алар бик тырышып, менә хәзер генә теге алга киткән кешеләр, кисәт ул бакча йөрткән кешеләр безне теге кеше салмаска маташалар. Но это уже их проблема. Но без иң бай кеше идек. Духовно бөтен яктан иң бай кеше идек без. Безнең менә күршеләр генә бар. Кемнәр икән, исемнәрен әйтмим. Без аларга берәр тапкыр кич утырага кергән бар. Без кич утырага кердек. Өстәл өстендә ипи май шакмаклап туралган, элеккеге май. Писүкне өстәлгә клеенкага бер калак салалар. Всё. Чәеңә ипиңне манчасында, шул писүккә манчасында ашыйсың. Ул кешеләрнең исемен әйтмим. Кирәк түгел. Ә шул кешеләрнең балалары безгә керәләр. Менә хәзер өстәл нинди? Әнинең өстәле һәр вакыт тулы менә мондагы. Кухня. Анда Рауләнең иптәшләре дә, минем иптәшләр дә, Рөстәмнең иптәшләре дә, апайның, Камил абый белән Рафик абыйның иптәшләре, әле искиде вакытта. Камил абыйның иптәшләре, Мамык Рафислары, анда, в общем, әйтеп, Зинфира апайлар, инде ул маршисниләрнең ниләре, Хаким абыйларның бөтен балалары, бездә үстеләр, бездә яшәделәр. Олар бездә яшәделәр. Мәрхүм Гөлҗиһан кодагый җәй көне гаиләсенең тамагын туйдырыр өчен безгә менеп, суган кыяклары җыеп алып төшеп китеп, суган пирогы пешерәдер. Ә безнең бакча тулай бер. Менә уйлап карагыз әле. Бер әнинең вокруг ул бер кешегә бер сүз әйтмичә, әкрен генә күренмичә генә йөргән, менә Азат әйтмеш, мин кеше артына гына качыйм дип. Шулай гына йөргән әнинең гөрләп торды. Бөтен кеше монда киреп әйберне алды. Иң бай йорт шушы иде. Но, әни әйтте. Өстәлдә әйбер туп-тулы булсын диде. Өстегез бөтен булсын диде. Мебелгә акча җыймады. Әтегә әйткән кешеләр мебелгә акча җыйдылар. Мебель тутырып куйдылар. Ә бездә алай булмады. Менә хәтерлим әле бездә. Артистлар булса безгә керделәр. Яни шундый яхшы иттереп ашатып, ишертеп чыгарды. Алар беләләр инде клубта эшләгәннәр. Әле без кичкенә вакытта. Әле мин Фирис апайның 9нчы класста укганда безгә кергәнен хәтерлим. Менә мондагы караватта йоклаттык без аны. Әлдә ул общежитие тиратым югалмаган. Миңа бик яхшы иттереп нетте Фирүсә Арсланова ул китаплар язды инде. Әлдә без аның белән дус. Ул
талшынып тұрабыз енді. И истелек неткенде, ну, творческих успехов миңа теге творчество. Но ул белгән, творчество Аллага шөкер, ничә еллардан соң булса да шуңа китәргә туры килде. Истә, хәтердә менә. Рафиг абыйның дуслары инде ул. Фәридә Наилләре, Хаким Илдарлары шул безнең кода булса да Рафиг абыйның иптәш малайлары инде алар. Тагын кемнәрдер бар инде. Менә шушында озын скамья, мондагы өстәлне чыгарып тордык. Монда тоже скамья куйдык. Зал шушлай минем өчен ниндидер зур зал булды. Зур шикелле тоелды инде. Клубка килгән бер артист җигет. Биюче, әйе. Артист җигет килгән клубка. Авылда ким бар? Рафиг абыйның иптәшләре, безнең иптәшләр, тезелешеп утырдык. Бүтән нәрсәне ишес тарттык. Шундый шәп диде ул име? Шундый шәп диде. Бу и хәзер кичкенә калганын. Ул вакытта шундый зур шикелле. Менә рәхәтләндереп, уйлап карагыз, кемнең иенә бөтен бала чаганы җыеп, кемне дә булса алып кертеп, биетеп, ашатып, ишетеп монда истә бит ул көн сайын, понимаете? Кемнең иендә шундый эшне эшләгәнем бар? Юк, но Гөлнара җыя хәзер. Туган кем ул ниме Гөлнара иренми. Рафиг абыйларның да өстәлләр шулай. Но мин бүтән кеше турында әйтәм. Бу безнең хәзер нәселдән килгән әйбер инде ул безнең. Бүтән авылдагы бүтән кешеләрне әйтәм. Ул аннары әдиәттә, Мисифәт белән Нәзифәт тә бездә яшәделәр. Рабигат тә бездә яшәделәр. Әле Рауләнең шундый битәкләнә торган чәчие. Безне алып керәләр ялар мунчага. Мисифәт тә Нәзифәт тә Кудрявый, будто запутывается. Запутывается. Тараттырмыйдыр его, башына кул тидектирмыйдыр я. Я это переводчик. Какой-то переводчик скидывает. Мунчага керәләр. Безне шулар белән кертәләр иде. Я Нәзифәт тә, Мисифәт тә шунда. Но onlar бізде живут, понимаете, живут бізде. Вот соседи хани, но у нас живут. Ничего олар менә бізде яшәгәннәр алар. Башта Мисифәт тә яшәде, аннары Нәзифәт тә яшәде. Аннары Наил абыйга Рафиг абый үй алып бирде. Үзе акчасына. Бура. Шуның белән өйле иттерде. Вот кем белә? Кемнең рәхмәте бар? Юк, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте бар, Аллаһка шөкер. Шуңа күрә бүгенге көндә бөтенебез дә исән сау. Шунда керәдер икте, җылата Рауләнең чәчен тарыйлар иде. Минеке алай булмыйдыр инде нишләптер. Аныкын җылыккалар иде инде булай тыршытып ябыша. Тидереп булмый. Кулда тидерә торган түгел. Менә шуңа күрә менә бүгенге көндә җыелганбыз икән. Рәхмәт энем, мондый уен булганга. Рәхмәт Гүзәлиягә синең начинанияны алып, шушлай өстәлләр әзерләп чакырып, безне менә әти белән әнинең барлыгын безгә тәрбия биргәнен. Менә шушлай искә алып, рәхәтләнеп бер сөйләшеп утырырга. Элек менә шушлай сөйләшеп утырдык, без кичләр утырдык. Безнең ул шәл бәйләүләр. Менә бер дә монда тупса юк икән инде диделәр. Бер дә исемнән китми. Хәзер әйтәм мин. Менә шунда мин ул романны тәкигә әйтмәдем. Шушында тезелешеп утыра торыйк. Шәбәйләр. Әни романны җырлый торыйк. Әдитегемнән Талиан гармунын алып уйната. Кемдә бар шундый әйдер? Бер кеше дә юк. Шуңа күрә, энем синең дә шуңа күрә җырлыйсың килә. Безнең нәселнек ул. Җыр-моң безгә агылып кергән. Безнең балаларыбызның балаларыбызга ул һаман җырлаган кеше ул чиста күңелле кеше. Чиста күңелле булмаган кеше андый моңны үзенең йөрәк түреннән чыгара алмый. Артисты еще передают, они как глухие телефончики передают друг другу. Так, если куда поедете, миникарлар, алар кертәләр. Син же артистларны керттен диген. Аннар Зейнәпләр керделәр. Зейнәпләр мунча кереп. Тоже. Менә вот же не просто так. Юк, это значит нәсел белән. Әйе, Рафиг абый күп артистлар бит аларның бүтән сапайга кереп тоже кунак булып чыктылар. Юк, знаешь, это дом же недостроенный был, трехэтажный.
Загородный дом недостроенный еще. Rafiq abinin münşağına kırındırmadı, artistlarga maşina bulan etip jiberdi bütünüsü. Yo, ул идея yok Рафик abi. Мен же... Onları koydu. Ул шуны гына хәтерләп просто, шул вакытны. Анда резиделәр, анда булмады. Не, резида это, который Тимирбаевлар, они там каждый год. Енді Они как у себя дома там были. Тимирбаевлар вообще, как я думал, они родственники. Они вообще там, олардың... Менә шуңар машина подарок итте бит инде Rafiq abi. Они не выходили, а Зайнатлар, они приехали как-то, и, ну это, дома не было его. Rafiq abiga yumuş bilan kelganda Zeynepler. Мен аны белмәгән идем, сездә кайтканыгыз. Кирсәм мин нәрсәгәдер кергән идем. Өстәл әзер инде шул кунаклар җыган. Ни булганда инсәң нәмиме? Өстәл буйдан буйга. Zeynep шунда чәй ичеп нитеп утыра инде, Райхана сыйлый инде, Rafiq абыны көтәләр. Нәмәйтә, ни Rafiq абый кайтканчы димен, безгә кереп чыгыгыз димен. Я мунча яккан Гөлнара ибрләп пешерә. Zeynep kuymak pişiren bir zaman kırıp baralar arasında. Мимо маечкадан, как всегда я это шорт. Мне даже стыдно bir zaman en iyi ertip kerettiğinden koruyum artistik. Мейте мени как всегда инде. Züfer, nenin Züfer'nin oğlusu, tıkılarının malayın koruyor, ulu malayları. Kiçkine gine, Bulat'ını. Mene bütünüsü munşa kırınıp çıktı Gülnara. Gülnara şularını sıyladı indi. Koydağına varsağız da diye bizge eydi. Koydağına biz borsak da diye. Bizden konsertka rahim itigiz deyip şulaydıp gittiler. Ya nereden yaptırıp çıktın değil mi? Tinçürinde. Eyde gittik şokırdılar bitti. Ne? Zaten ortana kırıp gitti. Я bir zaman söyleyeyim hani. Год назад или 2 года назад мы ходили... Ты запомнил сюжет Кенни? Yok, şunun işi neydi? Boşalttığına jibere. Концерт ходили, Зайнептің концертына пошли. Зульфия, бля. Несчастья голдом, бля. Думаю, ну ладно. Думаю, не надо, и знаешь, не удержался, сказал. Я говорю, там туда-сюда, и хотелись на меня, говорю, в 96-м году, я говорю. Или 95-й, мусульман был. 95-й, 96-й. Я говорю, такой год. Мне там помните, я говорю, вот с Рафиова, Миникаева приезжали. А, да, говорит, помню. Говорит, ну-ка, Кирилл, обниму тебя, не надо фойдасы ләкнәс мекен. Шулай дейді ол, не да сахнаға мен міндім да. Міне, молодец. Есіне түсіргенсің енді? Ну как, мен айттым Рафиова, Миникаева айтты сразу аннары. Я говорю, я вот племянник туда-сюда. Ну какой шоқлыйм әлі, мне надо фойдасы ләкнәс. Rafiq abi özü de bit ulalarga Rişat bilen barganlar, Zeynepler kelgen Kukmaraga konsert bilen. Şokırdı biteyim, bütünübizni, bütün nesilini şokırdı indi Minikayev. Rafiq abiler barğızda kiligiz koyda bulsak deyip balalar bilen. Rişat bilen Rafiq abi gitkenler, singim sin yok yıldırandayım. Konsertka Kukmaraga. Kukmarada şeşek yok diye Rişat ayta. Gittik Rafiq bilen Palyanaga şeşekke, mine ahab kuşu şunday şeşek oldu diye Rafiq diye. Zeynep'e sahnege özü mingirgen Rafiq abi şeşekni. Ben şulay kirip, eybet kişiler Zeynep'ler. Olar şol üz kereklerine öz yumuşları bile kelgen bolganlar. Rafiq abi'den akça sorarga kelgen bolganlar. Şunaralar kıttiler indi Rafiq abi'ne. No, bizden Kozanda su da yok, munçağızı şep buldu deyip bit siyindiler. Bizden o vakta munça bit yakşıydı. Уже была, да. Ey, o vakta. Нет, они так по-простому, я, знаешь, я думал артисты, да, я думаю, сейчас нос задерут, а меня дус малай блянин, креннеден, Рамис блянин. Biz divana oturduk da tigirler de, еще biz Zeynep bilen söylüşemiz. Говорить нечем, да, сидим. Не, зачем? Она такая, ну кто вам из нравится из артистов там? А вы сразу, вы нравитесь? Ну, ладно, говорит, а из русских? Ну, там, Татьяна Овсиенко, тогда же там были, ну, там, старые эти. Потом, ладно, разговариваем, и выходит мужик. Я сначала, как по-простому, знаешь, чуть ли не в трусах, как его, голый весь, выходит. Настя, Сережа, вот раз, замерз. Потом мы уже пошли, говорю, отсюда лучше. Нет, они по-простому, вот, они, вот, что мне понравилось, они по-простому вообще все, ну, так. Bu gel şulay buldu diye, rezilde mine maktiylar yedi, rezilde maktiyan Zeynep'le. Такого нету, чтобы, вот по-простому.
Koy kıymakların tevniğin de diye bugün araga. Ne o şarkı tozaran bitindi diye. Шыға ул шыға. Рауля сөйлеп қазір. Жырлайды хайрәсірек Ege söyle bir көңілі бар міне дөрістен де бірін башлап жібер екіншін қосыла. Ne uysga çevik bütün kişiler. Bütün kişinin Жыра көңілі аша. Рустам абы кішілеріне. Bütün kişinin көңілі аша өткен әйберлер. Машина біткенінде. Они готовы. Готовы? Да. Шығып болмай оқыған келіп берейін. Да, конечно. Конечно, вообще легко. Пойдем? Кімнана? Коридорда. Слева. Чуть-чуть. Все вижу. Bir yaş yarım gına bulsa da oyuna biz Raul'e bile retten tuğan bitildi. 1961 ol 62. yılı. Yaş yarım tiresindeyken. O benim işim bebeğimdi. Minan'la jidekle birdim, kora biriyim. Bitenler berengiler kozağında bu historiyanı çok kişi bilen de tağı kovaklayım ben şunu. Kamil abi neden? Kozandan gel ipiler taşıdırıydı. Rüksak bilen, bulkiler taşıdırıydı. Bizim gibi kanlı temniler yoğuydu. Sıyırmaylar olup koytadırıydı. Bizde sıyır olsa da olmay temni. Bizde indi Şemerden'den bir kapçık ipi Şemerden'den çeviridir. Yenim şu bulkiler bizge bir temni, nolar cizvete. Kişiler şunda berenlik basıyorlar bir zaman, değil mi? Kişiler berenlik basıyorlar. Bizim bir bulkini kuvvetesi kile. Biz uyuyoruz Raul'e bile. Berengini oturttu bu istirgeç, kuvveye bir berengini oturttu. Şundan tanıfkı var imiş nokta. Şulan tanıfkının tübüne bir bulkini kumdukta koyduk. İstirir geldi. Şunda istoriyalar şulaydır verilir. Aynen tuğanlarından. Onda bir kozanlık adamı için tokalı niye ya? Kalbasında başıga tavanda Örüne makine bilgisi namıyla onu otu var. Evet. İkisinde bir yazıp kaydeldirip koyarız. Миннекана татарский язык родишь начальница на русском. Там уже другая дата будет. Мы специально успели уже в эту дату. Нет, я имею в виду один на русском, другой на татарском языке. Две версии видео? Нет, не две версии видео. В одном, вот из двух слов состоит словосочетание, да? Одно слово на русском, другое на татарском. Или то, или другое надо перевести. На какой-то язык. Дата выпуска видео туда меняется. Bana kalbim kullanan yıllarla ben Bizga ilk iş yapaydı. Hazretin mağaz bize şerdiyorlar. Tuğanlarım, en yakın kişilerim, birge bulayık tuğanlar, biri bulup gitsin yürek, ayrılıp işe tatlı bulur, birge yeşilge girek, birge bulayık tuğanlar, biri bulup gitsin yürek, ayrılıp işe tatlı bulur, birge yeşilge.
Dağlarda şu jetlerini üzmesiler. Birge bulayık dumanlar, biri bulup gitsin yürek. Ayrılmış atalar, birge yeşerge girek. Birge bulayık dumanlar, biri bulup gitsin yürek. Ayrılmış atalar, birge yeşerge girek. Ayrılmış atalar, birge yeşerge girek. Рустам Миникаев. Yok bileyim şarlaydım ben zaten bugün Rüstem Minika. Matlı Ne, sopayı içken. Ben de sopayı diye taptın. Ha, no. Hatta yanga tugin de ana bir iki yıl mısın bu jarga? Bizim için Yok, bizim için yanga. По сравнению кубелeklerden. Артисал Кувейт gitti bir kahar bir журналиста калдырсаң. Я их вообще не знаю. Я учил Рифат Зарипов там, Сабиров там еще, ну несколько. Ну да, еще Разиф Акартинов соблюдался. Ну Разиф Акартинов, это естественно. Земляк. Я этот клип, я всех зову быстрее, Разиль, говорю, здесь клип тащит. Şut malı. Yok, Он жырада матурда, өзіне пүрі. Yok, мне клип тоже понравился. Пересе Уберга, да? И Разиль да Уберга. Решенный казак, это мне тоже понравилось. Rüstem yanımda oturdu. Garmonu tutup. Raul yanımda oturdu. Olarga Şay Mirza'nı көрсеттім de, шығып кеттім өзім су кетірерге. Гармон ойнарға. Şay Mirza'ны, Умырзаяны. Умырзая. Rüstem Умырзаядан başladı. Raul'e Şay Mirza'dan. Ona da Умырзаяда вот ikisine. Şulay ettirip ikisine garmon oynарға үйреттім. Өзім су кетірге үйрендім. Ейме bir duyu işlerге шығып кеттім. Мен кіргенше олар угнилар уже, а өзім сонда отырмадым. Сен мына бай көрсетіп бердің көрсетіп бердім. Şundan başlanlarım racını.
Annenin gülü mü ne? Olsa da şunlardan durmanlar Boşan davay. Веселиться. Orada siz telefon kora oturasınız. Bittim ne oturasınız? Значит, другую. Sağışın dağıtıp ay yaşasın. Canlarımın min sayarımın min. Oyna garmın oyna, olmayı dolmayı oyna. Mincerlarımın sina kuşalı. Okamını yaradı, sağışın dağıtıp. Sarımın mincerlarımın min güzel kuşalı. Okamını yaradı, sağışın dağıtıp. Sarımın mincerlarımın min güzel kuşalı. Ну это даже я знаю.
yalıyısınız var, yok mısınız? Birden güne. Anlar jılada. Ondan ulaşıyor kişilerin şöyle çıkalardı. Onlar parlardı kadar Peki bak şey havalar var şey. Biz üzerinden vuramazsan bundan. Yıldız sesleri nereden? Sarmış musemesini sarışında. Kuşlar kolunu tutsa, ayrı cici tutsa. Yıldız sütüleri dava kırgılge. Ekul yarısı var, yakın dostları. Ölmüş bahçeleri sayar kuşları. Ekul yarısı var, yakın dostları. встреча наша, хватит. Yok rahmet iptalak etmesinler boşlalıp. Yok. Sen atutege до свидания, до новых встреч. Ya benim telefondan söyleşip geldim inter otur dediler. Ha otur dediler, разрешили. Evet evet diye otur diye. Күңеллемен дә бик улым мин әйтәм. Менә дөнья кайнашын, кайнасын карарнары диде.
уважаю. Вот я тебе честно скажу. Стиляшурин татарский я уважаю, а жырларын... Неужели? Мансаплатарщик. Үйренерге керек тогда. Кого? Жырларын мен білем, жырларын мен үшін жырлаймын. Айдар башталайса таза сен. Оза жырлы ol. Жырлауын мен жырлаймын, алар білем. Рауль сен білмейсің? Жырлаймын мен жырлаймын. Решил артистларны көтөгөн. Давай, давай, Халил, ну-ка. Я у тебя Айлы иштен шыққан екен. Тебя я ни разу не слышал. А? Брат. Не вопрос. Кудырырбыз. Yok жырлаймын. Ойнат әйден ойнат. Ну что ты, брат? А что? Әбейінді бірін. Жылы екен. Біргелеп жырлады. Сегіз Мирами, дейді Жылата тұрғанын жырлаймыз дейді. Oldu balayında. Yok. Benim üzerine gelmiyor. Ozan, şey işin hadi bir de. Ozan jırılıyım. Niye işiniz? Seni mişa. Nesin işi bitirden üstten bilsin. Ozan jırılıyım diye. Uzaltı ormanları. Yerden çok. Слышишь, клиент готовит самогез. Син. Ой, да, как жырлатым. Adaşıdım
Шуңар күрәйтәм, бергәләп кире, чтобы не одному. Видишь, ты чай попил, а мы приступили к чаю. Нет, я вас подготавливаю. Мы созреем, Рустам, а вы захочешь пить. Вот шулайду. Кемдер жырлый, кемдер ашый. Да, нет. Мәжіліс башланғанда Рауль камерасын мында қойды, мен мында отырдым ашадым. Эй, Сама, ты не поверишь, я где только не сидел. Да, не зря тебя хотели руководящие, столовые руководители. Видишь, просто, вот так что. Давай, назад.
Danya Lilia'nın toyuna kelgende de Kopka tübünde русский же город, да? Сидим мы после свадьбы. Давайте попоем после свадьбы. И этот, Копка тübünde мы до часу ночи там. Ова мене burada. Только ова. Ауп ките. Репортер. Рано заготовили мені.
Elimden şoğun birden kremi koyuna giyilerini. Söyledim mi ben? Aytem sizi ben şarkıdım kazanıyorum. Ben sezgide basıp durdu söyledim mi? Hele bir de kişi bilgenden. Eliki yine ben sokakta var. Umarım sen geriye oluğuysa koyuşa Sen dediğinde Минона специально не пою, умерим Ну вы будете Ömür atalım zenger yağlı gıydı konuşalım Yağlan de yıgıre yaşayınlar nimetalım Var yılın bir gün basu kırlar aşağıke Oğlan beni yanar uşak olanı Var yılın bir gün basu kırlar aşağıke Oğlan beni yanar uşak olanı Hırılı poyazı dolu kanalanıp yollar alıp bağlar Tuğla birinin güzel şiirin miden azılıp bağlar Varıl yolun bir gün basu kırlar aşağıya Oğlan beni yanar uşak olur birlikte Varıl yolun bir gün basu kırlar aşağıya Oğlan beni yanar uşak olur birlikte Yolu şiitinde yalnızlar erkede faladını bastı Vay kırışın gidin varan sinne zavayı başlar Yollar gözlerinde zırhar güte şu harike Vay kırılsınlar bire kavur avur Yollar gözlerinde zırhar güte şu harike Vay kırılsınlar bire kavur avur Продолжаем, пока она разогрелась. Давай, сметана, давай какой-нибудь. Ну, она хугана, блядь. Haydi siz başladınız devam edin. Ay yok Yok наоборот. Biz кушаларımız. Ну, может, сильно Йоратхан какой-нибудь есть. Eliki gilen yaratan. Ну, ты не поверишь. Я тоже Йоратхан. Aslında tabii ben unutkanımdır sözlerinden verme, ezerek. Ну, я тоже... Sen isket Не, меня искали. Ну, какой... Не называется. Altın halka. Bilesin mi? Unuttun mu şimdi? Haydi Cuma'nı vereyim sana. Cuma da tamam. А я буду Джимаками. Ты сегодня меня подпою, мы тоже уже забыли. Dalı berisi, dalı berisi, dalı berisi, dallarda. Dalı berisi, dalı berisi, dalı berisi, dallarda. Sandığa şehirlik sayrası yani yarın paylarda. Sandığa şehirlik sayrası yani yarın paylarda. Sandığa
biter, onun idili komşular. Erkeğin sevişini biter, onun idili komşular. Kim ayrılmış şular beni, ayrılıp uzamışlar. Kim ayrılmış şular beni, ayrılıp uzamışlar. Abi diller dolu kanılarla, dolu kanılarla, kanılarla. Abi diller dolu kanılarla, dolu kanılarla, kanılarla. Bassanız ayran kalırsın sen sana doğuştan kanılarla. Bassanız ayran kalırsın sen sana doğuştan kanılarla. Deryanı garmını gemiler uyumadır indi. Oyulur işte deryanı garmını gemiler uyumadır indi. Sin bulma aşkın elimde gemiler yuvadır indi. Sin bulma aşkın elimde gemiler yuvadır indi. Darmudumla torda uyna uylar yerme gelilerde. Darmudumla torda uyna uylar yerme gelilerde. Onu da seviyor gülgenlerde, uylar yerme gelilerde. Onu da seviyor gülgenlerde, uylar gelgenlerde. Elindeki satırı mesela böyle oturuyorlar. İşte bu adam başladı. Öyle hemen bir Diye o şekilde kısa gitti. Gariban ne tardı o gitti. Videolar da izliyorlar. Paris. Koyda ne var? İyi ne anda role başlama bulmadı. Reisa payda yok reisa payda yok. Мен ондай жерлерге белгілетмедім. Чистый русьяннан жібермейді. Sağ
Oyuna girip çıkmış. Ben öyle Şansı geçeyim. Ben işimi bu telefonda tutuyor. Tek tarafında lan faydalı. Zaman nepravili. Aytaydi. Sorma mı yedi? Kırlasın mı yaşık hislerim, yıllarıma kuşu cırlasın. Komşu girmesin mi yüreğim, merhametin bir eşirlasın. Kuşların kırmış sokağından, neyse duasın var derken. Ayrılan da var da bilirsin mi, kovat koyduğum ayrılan dağlar da bilirsin mi, kova koydum müdürlerge. Sen de benim gibi kırtarsın, orada kalmaz sızlı bakkanım. Yaşlık muşirmaz olan şoktan, biz muşirlasın muhaflarım. Saçaklarım boylarına, yanlarında bengük olurlar. Kırılışın başka kırıl yok, kaçırlasın mı boşu olurlar. Saçaklarım boylarına, yanlarında bengük olurlar. Kırılışın başka kırıl yok, kaçırlasın mı boşu aşkın ol yürekli tekinde, burada kalmışsızlı bakkanım. Yaşlığında şırlas olan şoktan, kuşu yırmasın muhaflarım. Yüreğine kırmış sokağından, neyse duasın var derken. Ayrılan dağlar da bilirsin mi, kova koydum müdürlerge. Yüreğine kırmış sokağından, neyse duasın var derken. Ayrılan dağlar da bilirsin mi, kova koydum müdürlerge. Dağlar da bilirsin mi, kova koydum müdürlerge. Тяжелая артиллерия пошла. Молодцы. Это ты начала, что ли? О, вот это моя любимая. Это знаешь, что, я когда это поют, это всегда любили Резина Павлов петь вот эту песню. Прям уйлап карали. А и олар гөршелейдер. Yok, мындай уровеньга соответствует уйлап карали. Более-менее. Yok, Держимся еще, держимся. Yok, bu жерный день. Он всем билет, но без... Yaman
Oltan olqam indi. Musafayның жері. Сүзләрен чабалыра. Олысын микән алка дип сорыйсың, аннары сынса миңа тагын алып бирсен микән дип сорыйсың. Сүзләр шулай да. Әзгенә ылтып җибәрдеңме икән? Yok, давайте ему подпоем немножко. Олытын алкаларым сынса алырсың микән алка? Алкаларым сынса Boştalkan alıp birisi Anlarısınlar onda. Yok, şulay boşana bulay mı? Yok, я сразу честно говорю, я не знаю. Куплетлары не по порядку знаю. Не по порядку. Рисовай.
Беречься, да, чтобы потом это... Потом Чтобы потом не оставлять, на посерд не оставлять. Шеф был, шеф был вообще. Душа отдохнула, и потом зантовой. Да. Так, вот такие песни отдыхают. Меня швоёвый терзелен. Я только 2 песни знал тут наизусть, и все. Только 2. Все, что вы пели, только 2. Да, Хадыр, чтобы опайны... Этот, сейчас мы... Знаешь, какую песню? Я такие старые песни вообще не знаю. Чтобы она... Порта яманисин ерек есть песня. Bir sözünde bölüm Туйда дилесин, туйда yüzü jırladık, tüm kuyu jırladık, tüm iki de kırıp yattık o zıtavıyla. Biliyorsun jırlı jırlı. Allah. Ну, там вообще... Ondan yüzünü verdik mi? Там соседи, короче, уже все... Tüm iki de ikinci ortadan kırıyorduk mu? İki mi? Kişten tutamanıyor. Я Niye? Resim yapma kişisizde. Osmanlı где-то 8-9. Когда начали. Да, мы там вообще... Bunu şişe saat bütünlüğü Kur'an'da. Allah. Çabuk yıllık ettik. Ondan sonra işimize kazanlara gidesi var mı? Bir şep kurtardık, bir kumuyla Rahmet meneti. Конечно, конечно, вот, міне, елға бір, дұрыс айтасың. Міне, бұл 49 жыл элек Ришат мені шушы ертен алып кеткен еміне 49-шысында бір үзім түштім бұйыртқа. 49 жыл. Uzak rezil yapay, bir uzak ona gitkensin ya, 49 yıl. 20 что ли? Я 15. А, я так. Ну, шунар, да, что сделаешь? Шуңа күрә тормышның һәр минутының қадірін білерге керек. Қадірін біліп, міне ашықмышы, уақыт жоқ, қазір кетерге керек деп, ашықмышы надо, вот так. Кетербіз, кетерсіз, успеем все, ничего страшного. Шуңар нені жырлайбыз енді? Қортаймасын ері. Менің шығып кеткенге 5 күн элек 41 yıl buldu. Allah какие стажлар, какие стажлар была. 49, 40. Да? Biz bu kupaylardan ez bulsa da kavuşamazsak, biz достойный ez bulsa da kupaylar yanında utanıp bırakır bulsa, cırlap Orada oldu kız, ezberim. Siz beşe payını kullan etkenime ya. Reis yapımda beni şeyler var. Oh
Да. Birimiz de koymayız ondan resim yapar. Koydan. Koydan. Koydan mı? Bir koydan da tübürüs yok. Yok. Kumelere запустился. Ha? Kumelere запустили. Kumelere? Kumelere-то, конечно, зато не надо быстро поддаваться. Давай, Сколько Нигер. можно тут? Tola началось. Давай талантtan çıkıyor. Как раз Или- уйлап тұрады. Или күбелек. Тола iki bilelim. Как раз. Kübelek de yiyor, kстати. Ну, күбелек var. Обязательно onu kadar bulmayın da. Bulmayı meclisten için kübelek ne oldu? Слава Ваталя. Soy
Аласаны теге сіз де жырлады. Озат абы бітәме сен куплетті? Шығып тұра ол. 16 куплет жырлады. Әне 16 куплет башлады. Үшісін не жырлайды? Может быть. Балар дүртесі келгенне әпкеренне бұйға. Зіре матур жүрдік. Сондай матур жүрдік. Кіркәлі. Кіркәлі тауға. Кіркәлі нешік могли бы пропустить? Сөзіңгенен шамауыз. Мен тоже бітім сөздерім. Матур. Фидан Гафаров жырлайды башқа. Сен баштана ма? Жоқ, ол Ушатасың болған Benim tavuştum bir только Rüstem'le tırlap duramın dedi. Rüstem abi Özbek Bakır Canlı yana. Bileyim o da var. Şiddetli gidelim de, kırkları
сенен алып кайткан. Точно Уехать собираются по мамане, да? Нужно общую фотку сделать, пока они не уехали. Да. Молодец, правильно. Настоящий оператор режиссер, все в комплексе. Я не знаю, да что ли. Мен прямо түрде болса бітініміз отырып, кім отыра, кім болса. Кім bu yakka отыра, кімдір дегенде болса. Міне қазір расстояние нешік бұл ауылым қараяны? Уланға күйлеп қояды. Реттен тұрылар, туған ялында тұрылар. Все, кто здесь присутствует сегодня. Әйде отырыңыз, кім отырып, кім болса. Дегенде ме? Қойда басабыз. Рауль нете. А нет, подальше, наверное, здесь близко. И оске басып була. Мен на самых А, всю комнату видно все равно. А? Всю комнату видно, куда хотите, можете стать. Ну пошли туда, он лучше знает. Да, ты не дам. Давайте мы Если вы сидите, девочки, сядем, ну, мальчики, мальчики. прям на полу, можете Утро называется. Дайте, ну, давайте мы
Парами, своими парами. Да сколько можно уже пары? Ну что, где мы? Нет, уже Зульфия, я на гитаре, мы нашим самым на пара. Зульфия на соклаву троими, а мне пара нельзя. После 25 лет совместной жизни уже пара не ходит. А я говорю, что ты Зульфию захватил? Думаю, что ты прям... Сколько будет? Да. Серебряный свадьба прошла. Ну, ранее. Ну, раз парами, парами. А, кстати, Гузеляпа, сейчас, подожди, надо позвать. Хозяйка. Всех надо собрать, да? О, как красиво! А, вот, ну. Балдыз Втроем как раз. Ну иди сюда. Вот сюда вас втроем. Как раз. Гузеляпа как раз пара будет. Сделаем 2 кадра запасом. Одна фотка 10 секунд. Ты куда успеваешь? Ты за 10 секунд успеешь. А успеет, иди сюда. Или ляжь Прямо до утра ушунда. Ну давай. Бочком, давайте бочком. Все смотрим, улыбаемся, иди. Главное не моргнуть вовремя в самом. 7, Главное, улыбаемся. 9, 10. И еще одну сделаем. А все уже, да? Еще Я одну. же сказала, по-моему. На всякий случай еще одну. Давай, Неудобно? Также 10 секунд. И серьезно, и все. Не, давай улыбайся все. Все. Все, вот, да. Да? Ну, корали, мен коммунистина шулай. Ошып тұрам да. Нет, вообще хорошо. У всех закрыто, у тебя открыто. Енді мотор болғанмыз ғой, телефон. О, нормально. Сойдет. Когда уходят, какую поют, знаешь? Ёп, ты какую-то партию уже проводил. Куда ляжем. Ёп, куда ляжем, на все надо. Самый тяжелый Берем пакет табака, честненько, Чайник, чайшек кетемін, неді? Әлі бір ғана отырып енді чайшек. Опа, ты же местный. Там даже этот, Айнур же манда, да? А что Нет. Айнур, что ты торопишься? Давай. Еще фильм на пару Барби,
Kemet buldu o. Alemet buldu. Hele только кызыпан икән икән сөтümüzneki. Тümüзнeki. Biz dostum bile bir tutsa tutatı koyuyoruz olsa da. Biz kızıp gitsek söylüyoruz. Просто у меня без Bu bulamadı. Ne de ben tutarıyım. Просто так ezerek de gelin. Çiğşesi var dükkanı. Наверное, bir yıldan artık жырламай жүрген. Чтобы их unutma, слушай, тренируйся. Была бы умна, таушың бітіресің ату. Тауш, бітеу. Бітеу отырам тут. Мне вообще нравилось, когда он ерипмейді и жырлап еді. Мен особенно Сөздерін біле бит оламыз. Ne olsa da kovatlap yatıyorsun sen. Unutmasın. Он меня кажется, başlamağaç. Он стилешмей оташа. Я уже стилешмей оташа, ха? Стилешмей жырламағаç. Жырлат мұны. Sen de çırjırla хотя бы. Ana şehir olsa o kadar ki jırlatmasan da. Урындыққа бастырам да? Яра иди шығатыр. Урындыққа бастырам. Жылытадыр не машина. Урандаса соғыз, аны прогреть надо. Где-то час надо на прогревку. Прогрея. Главное, что прогрея точно. Wat is er met nieuws op? Wat heb je daar gezien? Maar jou van hadden met Niet vloggers, maar dit dan. Ah, wat daarop? Они там строятся?
Kimdir sürprizlerden? Evet. Yavaş mı? Hani koytamam ha? Hadi üsküleyin. Yok böyle. لا رابع طيب معي Hazır. Yok, işte böyle sorarız mı namazlar? Это крупные неудобные встречи. Понимаешь? Они включают. Крупные встречи будут. Включают. Мында неден корыга телевизорда. Башлыйбыз мы фильмна? Давай. Бару Гүлнараны курау. Рүстем кіре. Так, только я одену все равно. Гарно сайри. Ананас да вкусно. Мен келген бірінші ананастан Біз осы таран колбаскамен. Сіңелі екінші тарелканы оша бітіре алсым. Оша сестричка. Мен сумка деп оны Это закроп, шельку. Меня не что? Ana koştalikege. Kızım самообслуживание. Самообслуживание. Нәрсе соң да самообслуживание. Uzatmaya gitti o.
Тегінде куртка янына қойдым. 3 кіші қалдық, қарайбыз қазір. Мультюкқа шықты бит. Мен онда өстелде қылдырған ем ана. Міне бит. Оны оқып керек. Оқ бітені білсі. Телефон. Bu telefon resim. Сен мұнда қолдырған не? Мен мұнда өстелде қойған ем. Нәрсе жоғалттым? Пульт дейі. Мен мұнда өстелде қылдырған ем. Итенге түсмеді ме екен о? Топтып мұнда олып қойылды. Вот. Ерақ түгіл екен. Әнейін де бот таптым деген, сен де бот таптым деген. Таптым, әйел сумканы Ол пульттың тапты, сен сумканы. Әйдәгіз, бір басырса. Білмеймін қызым. Тек, шей ішеміз. Шей ішеміз болмымен, болашақ оларымен. Мен Нұрания яғына таға кіріп отырайын. Әйді олдар сестричка. Мен сонда отырамын. О, Зита и Гита. Сен помнишь эту сказку? Клубқа, Рейсе клубқа шушындай қорарға түшкенімізде, орында бастынан. Қошып. Зелия молодец. Конфетик. Это тоже конфетики. Шундай терне болған вообще. Конфетик ясаған. Конфетюр. Еріп кіне кіріп кетті. Оны бір Әлі мен болмады бұғай бөдік мейтен қолдырам, мұның бейтен күшіп күлдіресім жоқ мұның әп. Әбейбізні. Столабына нужно дождаться. Нәрсе дей? Әде оңдан қой. Бар опшық нешетер занымында бірні. Бар опшық әделәкімін жоқ ошарлар. Бар опшық нешетер занымында мол ошатық мұн янлары дейк. Мұн қаттыны. Мейтен мұнады бұл болмады мейтен өдік кішер. Әсені мұны ма? Бұл пирокна опшық мыдырайым мейтен. Йолам барып шықмағандар бұл мейтен. Мына мұнсы ма? Да. Шunu тәңге болып шыққан. Тегісілер Барна, мұсына біздің біздің утром Не, она сейчас про это говорит, поэтому я говорю. Как обычно. Bütün dersin. Senden yarı yarı senin yanında durmuyoruz. Раскормил бы. Yok hapşır benim yok. Раскормила. Güzelliğe oturayım de. Oturayım de. Мне ничего не надо, Гузеля Парахман. Эйда кuysan kora bitirebilirim de kitesi var ve завтра на работу тоже. Завтра ли olur? Bir saatte. Суббота шифр, что ли? А? Суббота шифр? Им что, полный 5 уроков. Завтра команда. Журнал тут. Обычно шахаря стараются такие попроще, говорить всякую ра. Детей не загружай. Какой сын был английский? Английский музыка. Дай Стивен говорит. Так где? О, там что-то на объявление. Торт. O şeyden. Это коридор. Öyle şeyden. Рустам abi. İstem abim koyalım. Kolbirasyon yapılır çıkınır Rüstem abine. Зато, наверное, помогали. Ок яулығын қиғашлатып екі ұстынан белеп қойған. Сол яғында 5 баласы, 6-шы баласы мен қошасында басып тұрам. Екі қолына тұтқан сауыт нәрсе білендір. Сузды шол сауытына недер берет, нәрседер әкесі келді әне біздің. Менің түшімді. Инді ұйқыдан тұрғаш, сіме түшті. Әйткен түсім бар еді Неге қойған егесін әммәші бұл мен әттіген ссылкаларыңда бізге керек. Публикация. Әй, тегі ссылкалар, публикация деп демейді. Учитель годығына қойылмаған. Ссылкалар, енесі публикациям бар менің деп. Оның шықта қойламайдардыр енді. Бар бет. А по фотографии Зурай мимо вот? Зурая. Иногда Зурая. Файдалы, жемішлерін берешеклер, тұрмышығызға күш беріп. Иногда Зурайдық. Көкмара районы Уақит ауылында күгәрченлерде гірлешіп, чынлап та қошаматлары күгәрченлер болған. Гарифулла білен Хадиша Сәмиғу өлеңлер ешілер. Оларының 4 балалары туа.
Bu yaptığı yüzünden birincisi Zinnet, ikincisi Hatice, üçüncü kızları Zekiye, dördüncü balaları Abdülhak. O tarih turunda Gavani'miz Hatice'nin singlisi Zekiye'nin kızı, vakit avında yaşavşı yokum doğanımız Saliha Apay Sili. İstemsiz, min yanımda Saliha. Benim üzümün evim hem onun doğan, onun kızları kurunda çilemekşi olan. Benim evim Muhammed'in kızı Hadişe, o da yavrum olgan. O Leyla diyen ağıl, o vakitte bizim ağılın ismi. Yok, o hazır tez koratılışınçılar işesine. Onların iki kızları, iki bulgan yaşayanlar, o vakitte ağılına, annesinin doğan ağıllarına kayırıp, o kızları kayırıp, o da ağılına yok yaşam. İşte sağlayacağım diyen yigitler, o vakitte bulgan zamanında onlar annesini bulalar. Şurada yaşayan bulaları, o üç kızları, hem malayları 5 yaş bulgaç bile. Kırıncı yıllarda dinini bitirgen, meşit manaraların keserken diyen zakon çıkıp, bir adı dinleriyle gençler bulan, meşitten orayı avulundan bulanılıp yaşayın. Uğram kerek. İş vakit namazda meşitte yürüyün. Meşitlerle Ne video kararım, onu uzlaşma için su aksın için video. Bütün iyi şey sevmedim. Yine Tuniz'den ona kaçalı korkarız. Meşitten olup giderler. Şu gitüden haber bulmuyor. Onu olup gitkeş 9 yaşlık Minnur Opay, 5 yaşlık Minnur Opay, yaşlarımlık Alfinur Opay bile Hatir Opay üzerine kolar. 5 yaşlık Minnur Opay'a kodu tif avurdu bile. 3 ay yoda tilsiz duralmışı, ben otamışı, 3 aydan sonra yani başısım kila deyip haber birinci sözünü ete ol. Ulu ayakkabısıga Hatir Opay üzerine şu ip bile yığılar. Şu 40. yıllarına 3 yatim, etisiz de enisiz de falan yatimlerini, benim evim Hadişevi, onların da evlerinde o halla orbası bilen varıp 8 şapram dar indi ol, onda yavru bize turdan şularını diyor. Alfiyatı paylarını orbağa yazmasını yaptırıp, Minnur Opay ortadan orbağa tutunup koyda evi, 60'ın uzman evi, olup koydalarını vakit olana. Minnur Alfinur'da kıtopaları bir tuğanda. Sinneler bilen onlar ikisi, 16 yaşlık malayları Rabdul Khababir'e bulaylarlar. Şunlar terbiyesinde bu balalar yaşı başlıyorlar. Onlar bir kılıç tırış balalar. Minnur Opay bu eviye bitmek. Bu balalarını koraşa bütünüsün. Şunlar yaşayıp giderler. Yani bu vaktaydık evlerine. Soğuş başlangıç. Zinnet abimi de olanlar soğuşta, benim etimi de olanlar soğuşta. Ola haberi de bu metnin dizgine haber zor kilmegeç. Yani abimle koytup tura, abimle bu bayanına şu kızlarını terbiyeleşirken buluşurlar. İl Tunburu Gertili degen ertilde işleyeni, soğuş vaktinde 16 saat işleyler olar. Koytarmış işleteler olarını. Şunluktan bu balalar Bu da Zekiye bula fotografisi kokuyetem fotoğrafı. İlegeler o terbiyelerge koyarlar. Ne eniler bile birge başladı çıkan fotoğrafıyorlar. Ana bu opşinide. Zekiye koyuyorlar. Öte yoma mısın da? Hizmet edip Öte yoma. Saliha Pay'ın. Ondan sonra bakımda Saliha Pay'ın Alfinur Opay var besin. Terbiyesinde bir şeylerin dolar. Adibler Opay, Rabdul Khababir. Minnur Opay 7 klas okuyup, bir yakşı okuyup, onları okul bitirgesinden avulda başlayın bulup işleyip, çok sayına vakit, yönde evinin 10 kolu direk bulan, Minnur Opay 16 yaşı tuluğa bir vakat sitilip, Arim Buryaklarına gidip var. Minnur Opay şunda 10 klas okuyup bitirip, Монтаж, конечно. Монтаж ұзақ сүйрелмейді. Saliha Pay'ın Некоторые Салихо Пайна разбирали, что она там рассказывает, как рассказывает. Рассказала этим Şul sinyara gelin bu çağıl. Ondan sonra bir de bunu çok bir de bu Без задышки вообще, да, без передышки. Şunda yurtta yaşap kalıp bütün sınırda yaptı şıray bilen Ну, то есть Салиха говорит, Kuşetireler de gelebilirler, babaylarını rızık, şerse rızığından kaldırmayı, terbiyeli, dik
ишекләре ачык, кергән бөтен кешегә дә урын җитәрлек була анда. Şey, Алты бала үстерәләр, өч малай. İkinci günü вообще там Цветная она стала. А черно-белая в оригинале. Сейчас старый фильм переделывают, так Да. Бөтен эшне белән булдыра. Тырыш кеше шулай итеп яши алында төп йортта. Зизенең туганнары әкрен-әкрен таралышалар. Үз семьялары була, үз юллары белән, төп йортка һәр вакыт кайтып килеп йөриләр. Бик әйбәт. Зизнедә бик әйбәт булып чыкты. Бөтенебезгә дә ачык чырай күрсәтеп, шулай итеп яшәделәр бергә. Хәзер инде төп йортта кеше Хәмидә апайның, Миннебай Зизнинең иң кеше малайлары Рөстәм белән аның тормыш иптәше Гүзәлия яшиләр. Төп йортның хылтын сүндермиләр. Балалар кайталар, киләләр, хәл белешәләр. Туганнар бик туганчылыклы, әйбәт яшиләр, Аллага шөкер. Мин Миннебай апай белән Файратной, минем әни белән аның әнисе бер туган ук, апаны сеңеләр булганнар. Шунлыктан без, мин монда тормышка чыгып кайткач, миңа апай ул әни урынында да булды, бер туган урынында да булды. Балаларына шулай ук бик якын итеп, әниләре ягыннан бер туган дип. Әбине, моның әнисе үстерде бит инде әбиләрне, кызларны. Хәзер әби апай сиңа әнинең тормыш тарихын сөйләгәнгә Bizim kaderleriniz Tataristan'ın Kokmara rayonu adayalığında saf yaratıcı yaşayışı konular ağlayan Can Hatire'nin birinci balaları bu dünyaya yaptırışırken yılmayıp şartlanıp Mola eken miydi? Жырлап туган 1930 yılının октябрында. Şifrası olmaçılık, şifre bakkan yıllarında ornaşkan nikiz yurtları olanın Әниден соң туған Миннур апай 1935 yılının 31 январында 1939 Ты, Гульнара, Миннур апайны не знаешь, наверное, да? А знаешь? Миннур апай роль опайтқан иште. Ты видел Миннур апай? Я-то видел, на Горск ездил. Мында? Еркінлікте ешәрлік ризыклары бар. Түгәрәк ролләндә, үзләренчә муллыкта, рәхәтлектә, тиркә яратуда яшәгәндә, ул еллардагы үзгәрешләр диннәр баш. Дәү әнибез Хатирәдә сакта тормый китте ошбу дөньядан. Үзебезнең балаларыбыз Гарифулла дәү әтибез, Хәдишә дәү әнибез хәзерге вакытта улына алып кайталар. 3 кызны яратып, тәрбияләп үстерәләр оныкларын. 3 кыз Миңнегөл, Миңнур, Айфинурны без бик рәхмәтле аларга. Гарифулла, Хәдишә, Самигуллина, якын туганнарыбызга, әнибезгә бу җирдә яшәргә мөмкинчелекләр тудырып караганнарына, шуның белән нәселебезне дәвам иттерү өчен без 6 баланы тудыручы безнең кадерле әнибез Миңнегөлгә бу җир йөзендә яшәргә яраклы шартлар белән тәэмин икәнегезгә бик зур рәхмәт сезгә. Әтиләре Әгъләмҗанның 1952 елга хәтле җир йөзендә яшәгәннәрчә үселәр кызлар. А там кого-то добавили еще, да? Авылның иң чибәр, сылу, бик уңган кыз бала булып үсеп җитә. Почтальон булып эшли авылда. Миннегөл исемле сылу кыз бала. Авылда күп кызларны үзенә караткан, оста гармунчы, чибәр, әлегенә сугышта да булып, армияда да булып кайткан егет Миңнекаев Миңнебай бер күрүдә гашык була. Миңнегөлгә 1951 елның 9 сентябрендә өйләнешеп, парлашып, гаилә учагын кабызып, бергә яши башлыйлар, игерләшеп. Әтиләре инде гаиләдә күп кеше яши.
Әтинең әтисе Миңнекәй күп еллар буена авылда көтү көткәнгәдер, табигать куенында сыер, сарык, кәҗәләрне яраткангадыр, итләр ашамаган. Әнигә әйткән, килен, син миңа итсез генә пешер ашны, чып-чытынлап иттәме дә булсын диеп, әни суганнар кыздырып, кишерләр, яшелчәләр салып, бик тәмле пешергән ашларны. Буларны апайыбыз Рәзилә сөйләде. Хәзергечә әйткәндә вегетарианский ашлар пешергән ул вакытта алганбыз. 1952 елның 6 декабрендә Миңнебай белән Миңнегөл Миңнекәевләрнең иң беренче балалары булып, ярату куенында туа уллары Камил. Бүгенге көндә Түбән Тагилда яшиләр гаиләсе белән. Һәм үзләренең рәхмәт сүзләрен белдерәләр кадерле әниебезгә. Якын тирәдәге бөтен балаларны секретария ризыклар белән алып кереп, менә мин армиядә хезмәт иткәндә хат язып инде теге командировкага китәм дип. Мин бит путевка белән китәм, Германиядан китәргә җыенган. Барып Германиядә әнидән хат килде. Аннары инде үземдә бармаска уйладым инде. Шул инде балалар өчен теге кайгы тушанлык булгандыр, беребезгә бер кая китә. Kaçan yılda bu? Babayla 97 mi? Yaşarga менә шушы. Babayla 70 yıllara. Наверное. Без бекендене ул вакытта теге мәктәптә укудан кайтадыр инде. Иң яраткан ризык теге пишпәрәнгә сыйынды, безнең пиш битендә теге газны түгел, пишкә нитеп шундый диләр. Аннары инде балам бәлешеп пешерергә бик яратадыр инде. Шуны макта башыдыр инде. Барыбыздан да белеп калганнары ничектер. Минем үземә ошыдыр инде шул балам бәлешеп пешерергә. Әйдер менә пешергән әйберләр инде. Аннары одына түгел инде теге. Безнең бит инде маллар сойган вакытта теге ишәгә карап картамна шуннан әзерлидер тоже әйберләр бик әйбәт итеп. Ну менә шул нинде? Как настоящий. Рәсәй миңа да әзерләп бирде күптән түгел. Мин армияда чыкты. Я в 97 год. Я в 96 уже ушел. Bu babayla түгел җитмеш ел позже. Әни кешегә бөтен кеше рәхмәтле булып кала инде. Без үзебездә мин үзем дә рәхмәтле инде. Әле минем унчалар кереп әле мәзифәттән менә мәзифәттән хәтерлим аның исендәге алар да киләдер иде. Шәй эчәргә инде. Бөтенсен шулай сыйлап, бөтенсе белән шундый. Аннары ул теге маллар тоттас бит инде. Шул сүзләрен дә рәсәсенә үгез бузауларына Дөрес значит. Yerinde avulda da mı ne? Ondan faydalanmaları şunda nilerlendi. Ona, конечно, ben bitince 15-16 yaşta şarap gittim aslında okurga uşur şarayını kotandı. Şundan indi şemetlenden ceyev yürümünde Ey bizde ona kız şekilli ona Ürstem nikaşlık yapışı bile indi antın. Ürstem Kamila bir ipi taşı dindi kotandan değil. İpi batından diler o peytadırıyım altından. İlk birinci tuğlardan için bizni kaderler saklamışsın idi. Buna şimdi niyetlerle yaşayan idi. Buna şuma rahmetli bulup kalırız diye beytirge kire gittim. Bana bizni birleştirip, buna bizni kızanıp, buna koya başlayıp da buna bizni kütüp, ide durup buna şimdi nilerinde ernike korata. Koyla uşağının saklavını kalır. Koyla uşağı divatalı hazırayı. Bora bit olmayda da. Rahmetlik söyleyeyim sana bizni. Todurdan işinin birinçimine bu dünyada, yaptı dünyada kite gelmişim. Молодец. Büyük söyletmezine şu şey yaptı dünyada. Benim birinci şu indi, enige min rahmet şu dünyada, bizne yaptı dünyada todurdan işinine. Алло, вообще я шкала. Вообще. Такая девочка. Камила yararım üzerine Такая симпатичная девочка. Он вообще тюмәннән кайткан киемнәре кызыгып үләдер, сыймадык кына. Турат. Бездә аны туй сайын Рушаннар кияләр иде. Nasıl kaçan? Oldu bala. Hazır. Sıkı. Bugün işte. Әзерләделәр бит.
hayırlı günler. Bu video обращение. Видео обращение, как президент Келинды. Маленький был, помню ее. Очень добрая бабушка. Игорь хозяйка татарча, а я просто русча. Тебе только поздравление начали сказать татарча, остальное русча говорю. Все время как возле печки. Печь была большая на кухне. Она голубка чего Все стоит, время азартно. возле печки. Что-то стряпала, пекла. Вот запомнилось. В саду мы фотографировались много. Добрая, вот всех нас любила. Помню еще, мы приезжали, когда в селе там в деревню собирались с разных городов, где-то кто с Чукотки вот приезжали, у нас там Разилёпая была, Разилёпая, Ришат, Жизневлян, они приезжали с Чукотки, мы с Урала, с Нижнего Тагила. Помню такой случай, они приехали, и мы приехали, и Ришат Жизни, Азат Келинды. мой Ulan папа, bitti Камиль, он старший сын. Мы любим бергенты мавраки. Bu sen tuğulmel odat ne çektik Ришат Жизневлян на руках боролись. Они на руках борются. Нормально ведь? И Абид Kesinlikle tutar. говорит, Үйlen. балаларым күрешмәгез, кулларыгызны сындырасыз дейді. Вот этот момент почему-то мне запомнился. Еще запомнился момент. Все время, вот, не знаю, ну, чай Мне дошло, делали, уже бердым. там вот, У чай меня делали с мечта идет, у молоком, меня было чай с видео молоком, а молоко с чаем. Вот этот момент тоже запомнился все время. Ну, почему-то вкусно было. А так очень добрая бабушка, так очень добродушная. Вот в честь ее видеообращения, у нее день рождения, наше видеообращение. Всем. Видеообращение, я Путин говорю. Видеообращение президента Российской Федерации. İlk kategoriydi, Amina'da yetişkineydim, Madut yaşkineydi. Biz, min anı yoğarlı kuradayım. Jekini avga koytkandaydı, kanikulda. Jeki kanikullarda indi, benim indi kanikul olmadı. O vakıtta ben sadikteydim, yani ben eti işlerimden indi, jekini ne koytardı yavga. Şu an köre, evine bir kategoriyim, no, var göresin evine hadede kaldı indi eviyim. Şunday, akıllıydı o, yebik, doğru güzel kolada indi biz indi. Onukla, şu an köre o güzel bir. Biz evini bir kere dadayıq. Varsa da ettiler ilgiminde benim de. Koşulan şu şey ayıkken sözlerle. Kız olarak ne tabi koyayım? Yazılı. Rahmet pek söyleniyor sana bizni. Todurgan işinin birinçimine bu dünyada, yaptı dünyada kite gelmişsin. Ну вот бахсада. Ты там есть? Вот Есть, там я. есть. Может посередине Азат. Разиль, да, Рафаэль и ты, да? Рафаэль и я, да. Азат сейчас смотришь фотографии. Ним Коршыда Дамир, Лезиль Мут. Yok Razil. Вот Разиль. Ним Коршыда Дамир. Damir ana Abin. Minyon da Doniye Nestan. Yine var elinde ana. Ana balasatı Rafil. Kamil abilerinin kızları. Babayı bilenler. Neyse benim İris kolunda. Ben olsun bilmedik. Kim ikenin. Ozat yanında. Не Васила бы малович. Рафаэль же. Рафаэл mı? Hayır. Gülnara. Рафаэль. Васила. Lezil. Tigisi Doniye. Rafil abinin oğlu Damir. Rafil abilerinin kızları Doniye. Ben hatırlayayım onu çıkıp çıkıp. Fayda. Şöyle. Doğru ya Rafil abi de. Bunun video var bizim kanalda, Sıla. Да? Да. Вот это я вообще не видел видео. Bizim kanalda var. İkinci balaları bulup bir de üçüncülükle ulları Rafik Tuğa. Min tuğanda 1955 yıllar avulda yaşavшы халыкка жеңел булмаган. Шул авыр елларда безне тәрбияләп үстергән әти һәм әниләргә без балалары Все время такие челки оставляли. Үзебезнең тормышта аларның безне үстерергә куйган көчләрен, ышанычларын акладык дип әйтә алам. Тормыш дәвамында әти, әнидән күчкән яхшылыкны
Жер халкына булышуда дәвам итәбез. Мин күп еллар кешеләрне тәрбияләү һәм дәвалау буенча эшлим. Тормышларыбыз бик әйбәт, Аллага шөкер. Безнең кеше итәргә көч куйган кешеләрнең бөтенесенә дә бик зур рәхмәт. Сәламәт булсыннар, рәхәттә булсыннар. Сәламнәр белән семьяда икенче бала Рафик Минникаев Миннебай улы булам. Әнием Миннегөл. Рафик абыйларның исеменнән кызлары Дания бик тә үзенчәлекле иттереп, шатлыклы шигырь юллар белән үзләренең зур рәхмәтләрен Миннебай һәм Абыем минем булган, әбием Миннегөл. 6 баласын да алар сөеп кенә торган гел. Иң беренче Камил туган, аннары Рафик килгән. Әбием авырлы чагында ук аңа серле төш кергән. Данлы Вахит авылында яшәгән бер абыстай, Шәмсилебиккә атлы булган, йөзе нурлы кояштай. Әбием төшен юраткан шул изге абыстайдан. Бар дөньяга бер дигән зат туар дигән бер айдан. Бу балаң барча кешегә ярдәм итәчәк дигән. Изгелек ул җирдә ятмый, халык беләчәк икән. Рафиктан соң Рәзилә туган. Рәйсә белән Рауилә төпчек малай Рөстәмгә дә бик тиздән чират җитә. Чаңгы чанада шуалар, гармон баянда уйный, шахмат, шашка һәм домино. Китаплар укып туймый. Мәдәни агарту юлында алар һәр чак беренче. Бәйрәм уен оештыру, сабан туе дисеңме? Әби бабай кочагында төп йортта үсеп җиттем. Китап дәфтәрен күтәреп укырга кереп киттем. Апайлар карады, иркәләп үстерделәр. Җил яңгыр тидермәделәр, кулдан төшермәделәр. Миннегөл әби тырышты, русча диктант яздыртты. Хәреф хатамны төзәтеп, белемемне арттырды. Бик матур киендерделәр, мул итеп сыйладылар. Дус туган күрше-күләнне кунак итеп тордылар. Бабай өйрәтте, кызым дип, сез намуслы булыгыз. Ишектән кертмәгән чакта тәрәзәдән ыргылыгыз. Үҗәтлек, тырышлык белән яшәргә өйрәттеләр. Без мәңге рәхмәтлеләр дип әйтә Рафик абый белән Рәйхан апайның кызлары Дания һәм алар үзләре әнибез Миннегөлне бик зурлап 1957 елның 10 июлендә кызлары Рәзилә туды. Аның рәхмәт сүзләре әниебезгә. Минникаева Миннегөл Әгъләмҗанова 1930 елның 10 октябрендә Күкмара районы Одар авылында Әгъләмҗан мулла белән Хатирә абыстай гаиләсендә зур шатлык, мәхәббәт җимеше булып кыз бала туа. Аңа Миннегөл дип исем кушалар. Тату гаиләдә яратуда үсә кыз бала. Бер артлы энесе Зиннур, сеңлесе Миннур, сеңлесе Әлфинур туа. Өйләре Одай авылының уртасыннан угышы елга буена урнашкан. Ул елга авыл халкына үзенең шифалы суын биргән. Бакча башлары яшел чиләм, челтерәп аккан чишмәсе бар. Җир җиләкләре, каен җиләкләре, пәтрүшкәләре, хуш исле чәчәкләре үсә. Шул чишмәнең суын эчеп, җиләкләрен ашап, ширәмдә тәгәрәшеп, рәхәтләнеп үсә балалар. Олы бала буларак өйдәге эшләргә булышу Миннегөлгә туры килә. Бәрәңгедә утырталар, кәҗәләр, казлар да ашырыйлар, яшелчә дә үстерәләр. Кыз бала бүтән эшләрне дә белеп, өйрәнеп үсә. Әгъләмҗан мулла көнен мәчеттә утыра.
иде соң гына кайта. Ул буш вакытында авыл халкына мич чыгара, бура бурый, үй салырга булыша. Бик уста балта ustaсы да, мич чыгаручы да була ул. Кешеләр китергән садака әйберләрендә дуа кылып, үзләренә биреп җибәрә. Ходай кабул итсен дип, изге теләкләрен теләп кала. Авыл халкы аны бик ярата. Шулай тормыш бер көйгә барганда Зиннур вафат була. Аны Одай зиратына җирлиләр. Әгъләмҗан мулла үзенең алтын куллары белән үз баласына агачтан чатуган ясап куя. Язуын да беркетә. Бу хәсрәтне ул бик авыр кичерә. Тормышымның яны калмады ди, нәселнең дәвамчысы бетте дип эскәләнә. Борынгы заманнардан ук аларның нәселе бик данлыклы, укымышлы булганнар. Ир-атлар, муллалар, хатын-кызлар, абыстайлар. Сеңлесе Мөнәввәрбикә Казанда яшәгән гаиләсе белән бик хөрмәтле, данлыклы абыстай булды. Ераклардан кайталар иде аның янына, үләннәр белән кешеләрне дәвалый. Үләннәрне үзе җыеп киптерде. Ел саен җәй көне 40 зиратны йөреп чыга иде. Власка коммунистлар килгәч, динне бетерергә дип, мәчетләрне җимерүләр, муллаларны кулга алулар башлана. Шуларга безнең Әгъләмҗан бабабыз да эләгә. Түли алмаслык итеп мәчеткә налык салалар. Ул болай да ягарга утын булмагач, мәчетне җылыту өчен үз көйләр йөрәнгесен түккән. Авыл халкы сөйләде буларны. Бердән-бер көнне намаз вакытында коммунистлар мәчеткә бәреп кереп, Әгъләмҗан бабайны кулга алалар. Хатыны, балалары белән дә саубуллашырга рөхсәт бирмиләр. Купарага алып китәләр. Шул китүеннән бабактан бернинди дә хәбәр булмый. Бу хәсрәттән әби авырта башлый һәм якты дөньяны калдырып китеп бара. Алар шоколадлар дип өйдәге барлык әйберләрне талап алып чыгып китәләр. Барлыгы 4 кружка калды. Кәҗәләрне дә, казларны да алып китеп бүтән кешегә бирделәр дип үзгәренеп сөйләде әниебез. 3 кыз дөньяда кала. Хатирә әбинең әнисе Вахидкә яшәүче Хәдичә әби үзенең чыгышы Одай авылыннан ухалла арбасы алып, шуңа бер ястык салып, 2 кечкенә баланы арбага яткызып, әминне бер аттан этеп әбигә җиңел булсын дип, шулай итеп җыелып, Гарифулла бабай белән Хәдичә әби йортына Вахидкә кайтып бу вакытта Это прапра. Это вот сестра, это вот племянница. Бля, я говорю, вот это бабушка. Это прабабушка, прадедушка. Для них она прабабушка. Прабабушка, для нас прапра. Biz alarını ucu bilmeyiz. Конечно. Böyle biz bularını Менә шулар ук Салих апайның бәбисе бабайсы. Они двоюродные белән. Безнең әни белән әни двоюродные. Ярулина Салиха апайның әнисе ул балаларны карарга булышырга, әнисе йортына кайтып тора. Ул вакытта үзенең дә улы туган була, Салих абый. Шулай итеп бергәләшеп 4 баланы карыйлар үстерәләр. Салих апайның әнисе күп булыша белә безнең әнине карап. Булар белән. Фронтка җибәрү өчен. Ул заманда бишенче баласын карап үстерәм, ошатырга бирә. Куда деваться? 3 сестры еще италар яки. 3 сестры. Эшләгәннәр алар, элекләр ләкин. Кире фронтка җибәрәләр. Кайбер киемнәрдән сугышчыларның куллары да килеп чыга иде дип сөйләде Зәкия апабыз. Зәкия апа это кто? Babam bir tanımışsın mı? Зәкия апайыбыз да Да, Салих апай. Ол Зәкия апайның безнең әби авыр еллар үтеп артта кала. Потому что бояларны чиеннәр ишәгәннәр. Сугыштан кайта һәм Зәкия апай белән Салих абый үз өйләренә кайталар. Инде бу вакытта инде почтальон булып эшли.
Янил авылынан почтаны җәяүләп алып кайтты. Шул йортның берсендә Миннекаевлар гаиләсе яши. Миннебайдан килгән хатны тапшырырга кергәч, Тәскирә исемле апасы Миннегөлне күреп, аның матурлыгына, акыллылыгына шакката һәм ишеннән генә Миннебай армиядан кайтсын диде дә шушы кызга өйләнсен диде. Әтәнең үзе сөйләгән сүзләре еллар үтә торган Миннегөл хатлар, газеталар өләшкән 1950 елны Миннебай кайтып төшә авылга. Бер күрүдә гашыйк була Миннегөлгә. Аның 2 ел ярым Рашид исемле йөргән егете була. Миннебай Рашид белән сөйләшеп, аның ризалыгын ала һәм Миннегөл белән кавышып, матур гына тормыш корып кибәрәләр. Ишле гаиләгә 11-нче кеше булып килеп керә ул. 2 катлы үй, гаиләләре бик тату, уны яратып каршы алдылар дип сөйли әниебез. Бер атлы 6 бала туганбыз. Миннекаев Камил Миннебай улы 1952 ел 6 декабрь. Миннекаев Рафик Миннебай улы 1955 ел 3 май. Миннекаева Рәзилә Миннебай кызы 1957 ел 10 июль. Миннекаева Рәйсә Миннебай кызы 1961 ел 6 январь. Миннекаева Рауилә Миннебай кызы 1962 ел 5 июль. Миннекаев Рөстәм Миннебай улы 1966 ел 28 май. Әни мал-туарны, кызлар, тавыклар, үрдәкләр күп тотты. Бәрәңге дә үстерде, кыяр, помидор, кишер, чөгендер, суган, шалкан, редиска. Знакомый тавыклар растет. А что это? Какие? А где? А это его было? Это же его. Антары шул сатар. Бал курты да тотты. Так и получилось по сюжету, да? Миште ипи пешереп, Төпшек гүл алдап каласы да инде шикәр. Наиля бы тоже төпшек икән да. Мин когда был приезд, он говорит, я так хочу, как все мои старшие. Как и говорит, хочу. Вы приезжаете только отдыхать, но я пошел. Әнигә авыр икәнен белеп булышырга тырыша идек. Мөхлис сабый ясаган агач арбага утыртып, Рәзилә самая темненькая. Алып барды. Кояшта йөргән? Такие костюмы, да, у папы Рафиова. Ну это еще может быть потому, что фотография искусственно цветной сделана, она в оригинале черно-белая. Ну в оригинале. Бездә айлар буе яшиләр иде, үз көйләре булса да. Безне үстерүдә тәтәбез бик нык әнигә ярдәмче булды. Үз баласыдай барыбызны да яратып карады. Әни дә, тәтә дә безне эшкә ияртәләр. Үзләре алар, әни дә, тәтә дә, чигүчеләр, шәл, бияләй, носки бәйләүчеләр. Со временем, что я выглядит. Ну вот здесь. А вот уже там, на той стороне. Мандалары, кстати, до нее ветром. Бабай как огурчик, вот это я тут мы или надо знать. Ну, вот 4 Миңа үзләре сөйләгән сүзләре. Бер көндә мин
Bir defter yazmamız Ну, это история на балаларны. Ol şurada varan kışın, oltımızga da bildi. Eniğimiz rehmetsin, uzun onların balalar dudurak göstergeni. Вот же я. Вон я. Oltum olan biz bir senin bilen ömrümüzde, koy dedemden, siz bizning bilen, ming rahmetler sizge. Enine bizning etinin etisi, minnekay babamızda dik yarattı. Ведь мы балалар кичкене уже Тогда же самая холодная зима была. Минус 58, 79 год. Miş oldundağı ülkede iki türlü boş süre. Сөйлегенде тыңлап апайны. Бер минутта вакыты булмаган, йокларга да вакыты юк иде. Вот она и говорит. Нейсеге шулай тузылган шулай бүтүн кишинин бир чыры бит инде. Yok Гүлнара, в те года так, видимо, положено, видимо. Именно положено, bütün соседи у нас все сама уштап нетти, жигилген да инде жигилген. Они у нас выросли и эту энергию Мен ашышыға, міне, иртебле уянып шығып басабыз еме, уже нәзифетте мен гүл ашып шығадыр яға. Нәзифетте гүл босқыш түбіне уже кіріп барадыр ішерге. Күн сайын бет Тыңлап тұрыңыз нәрсе шіргені. Miş kılmağı, bilen, beliş, bilmen, ipi, düş. Mişte yarık, baba verengisi, türlü hoşlar. Әне біз ашарга сөйлеп отырабыз. Әнигез, Минсар апай. Менә бу яктырда. Минсар апай менә бу. Янында Камила бит, янында Камила бит. Менә бу Минсар апай. Вот это я. А вон папа там. Менә Минсар апайыгыз. А ну Райля апайны увидела. Я думаю, Райля апайна похожа. Әнә бездә уже утырды бөтен кеше. Понимаете? Рөстәм тәтә. Рөстәм, Рөстәм. Рөстәм тәтә. А там кто, Али, что ли? Үзенә урында. Зур сабын әзерләп, әние без аларны тәмле ризыклары белән сыйлый. Ну, реально, получается, все у вас были, да? Менә бер шимете генә. Менә бу нафиклар бездә үстеләр. Бөтен ниләр. Сезнең Мария апайларның бөтен балалары бездә үсте, нафиклар бездә үсте. Бөтенесе. Син җир шарында бердән-бер Хәзер безнең Нуранияшны җыеп кайта. Рамилнең инде ачушыга не ди булар ди. Бездә ашап ичеп нителәр, чыгып китәләр, ашап абит вакыты җитсә. Синең инде пешерә. Топиремес инде берсендә мәтәм. Яна бер табал топиремес пешерәм дә, чтобы энекәм все вакытта юк. Her zaman eni, okuyken eni, sipilemez pişiresin böyle. Zanistanda это стоит. Мимандар bir tobadan ulap pilemez vardır indi. Takdir eni pilemezini. Yara bir nokşıkta tiglerden buluş. Eni kızların toğuşu tüküler. Senin enin terini pişiredi belki. Naroslu yürüytegi. Jiyada kire, jiyada kire Ramilete. Niye hayson burayı dizgedi. Çünkü kozlar Biz de okşar bir şeylerden anları yürüler. işlegensin bana. Попробуй Нуранияшны мәтәләргә кереп ошар işi булды. Yok, sizge üstten bilgiler alıp onları вдвойне вы получите награду. Юк, шулай да озак менә аның биттигеләр. Ничә бигә, шуңа бигә кереп ошар işi булды. Әниләрегезне, үзегезне гомерләр телим. Рөстәм үзегенә Рөстәм әниләрегә, Минсар Вон, 85-й год я в школу пошел. Ты, Рустам, вы же к нам заехал с армией? Neyse paylağa öyle paylağa da Biz barımızda bir kaderli bulgandır seni. O vakitte senin yüreğini жылытарына
gameller de kılmadık. Жылы матур яхшы сүзләр дә әйтмәдек. Хәзер еллар узгач, үзебезнең башта Да позитиве такое есть такое. Жизнь начинается такая. Onlar sizə dik әйтәйdi. Ананың балаларын шул кадәр көчле яратуында, аңламаган вакытта. А вон так тут, с краю, папа тебя держит. Я поехала. Нурапа, да? А ты рисовал, да? Камил абыны армияга узатырга Он папа в труса. мәҗлес уздырды. Камил абый үзе романда хуш алды, җырын уйнап үзе җырлады. Әниебез теләккә кереп, үкси-үкси елады. Камил абыйга сиздермәде. Biz Kozan'da Вот я и вижу. Германия Kozan'dan uzaklık degenden sonra Kozan çarıcılığı. Бик көтеп ала иде. Мин Рәзилә Ришатка кияүгә чыккач, Чукоткага киттек яшәргә. Әле башланагын әйткән әле монда. Юлына нетмиyorsa. Менә монда әниебет күренә. Әтибетне күренмәй. Менә хәбәр тегеләр Нурислам абый күрәсең бер көнне булды бит туй. Яшьгә. Слева который? Да. Две свадьбы, что ли? Две свадьбы было в один день. А, две свадьбы? А, вон. Папа лупа Yok bir fotoğrafyalar почти. Әниет идеп язган сәйи язып куйды. Шмакта. Да? Разле только ребенок здесь, да? Ребенок всего 17 лет или 18. 18 olmadan. Конечно, 17 лет. Конечно, ребенок. Прикинь, у тебя сейчас дочь, у меня дочь, у тебя дочка глаза устали. Большой, да, возраст. Сразу Вот ты представляешь, сейчас домой приезжаешь, а Аделина говорит, я замуж. Сколько Аделина ешь? Какой ешь? 18 будет? Да. Нет, Марат Kartışkı, toy kartışkısın diye ben yevdi. Marat üylendi mi neydi piyasa yemeyden bilmeyeyim. İspat çıkarın sizdeki. Не поймешь, или чем такое? Так что, нас подготовьте, он не является. Ну, Аделина малая бара, ну вот видишь, не за горами. Барыкяны бересің уже? Бля, yok, Айбят малай, потому что борец. Это все тренер, заслуженный мастер России. Была эти по имени? Жизнь же спортсменов любит. Главное ему угодить, что ли? Чтобы общий язык был, да? Вот когда Поляна Саванку наимах с кем поговорить. Aynen bizga bu yozlarimiz o'rgatmaydi, endi bular usulki, aynen. Ruşan mısın? Ruşan'ın olsa Adelina sonra. Интуксала мендим да? Дверь же. А у двери, ну, завалали, да, все было. Твоя мама ваша Тадри Рушан'ın ими голый. Меня курдет, и мне неудобно, ими не шарявы, это так, и она не Ruşan'ın bebeği bu.
Кішкене вақыт дегенде, понятное дело, но уже стеснялась меня, я все равно мальчик. Минем иң беренче эш урыным булды. Бер ел эшләдем, ветераннарга һәйкәл ачтык. Ветераннарны шәй эчектек. Ришатын белән шул көнне булды. Бу 1973 елның 8 мае иде. Миннән соң озак еллар рәисәсенлек эшләде. Аңа булышырга кирәк булганда Да, я смотрю, ты тоже все жалко. Әнием синең иң зур теләгең алты балаң барыбыз да дус-тату булып яшәгез. Барыбыз да минем өчен шиксез Чё вы, не торопитесь. Это досмотрим. Ну да, да, чё? Мы уже больше половины посмотрели, тем более. Рамин, Гүлнар Асили хәзер. Хамин чыгып китә инде. Biz 3 yılga bir avluğa koysaydık. Ebiyim de vakit avlunda yaşadık. Ona zadikti. Yemini gül, yemediler de günümüz bitti. Zeyli şırna bir küfür olaydı. O jilet, jilet, sarkan bir hazırlanıp düşüler. Bunlar onu çolkadan tavuk bulan. Вот же смотри, Рушана еще здесь нету. Видишь, я такого... Ты слушай, я там и тебя включила, слушай. Давайте. Koytka yemişler bilen babayın bana şeyinişip, idende tedereşip yukluyuz. Faylağı bilen Ozat'ın bir korkunu şeybirler söyleydi. Biz de onun bilen ilk korkkaydı. Bir pişman kapısı kuşaklaşıp yukluydu. Kora mülçe degenden benim elde dil boş belleydi. Özüm şunu bilip duram, bar bir kirgende unutam. Bak koyun şampuni kırsalını bilen yurungandan soň İkinci günü şeşlerine yaza okuydu. Şeşi zığın oluşurda, dönüye bilen yarışı üstüremiz. Ona kığımırga uzunraq da oldu, hem kalınraq idi. İkte bilen min in ahırdan sifarat tavuşuna uyanıp gittim. Uzak yaklarga yaratam min. Bütün balalar küpten oramdaydı. Mini gülebim, kemgine eskemiyede oturup sifarat eğlendirem. Min gözetlem. Tormak bilen akkan tomşularına yavaştırgalıyım. Oyunda buluşayım degende özüm ana bir kegegine eğlendiresi deyim. Bizni evi süt üstünden üzmedi. Cebini koynarken, smetan yalı, pisük sibi, korlığan, kura veren yılları bilen sığlıydı. Ceki şırda bulaşağı uğramdan kirmi bitiydi. Toma başaksa, may ipi bilen kıstırabız da şunun bilen dağın çıkıp gideriz. Bizim orullağı buylar hem bizim iyi ortasında tıkırık var idi. Anda көрші kızlara, malaylara bilen ey uyunlıyız idi. Bu atışlı, yüzük soluşlu, uyak yeni satışlı, kuşlu, koşuşlu. Bir vakit şulay, yokşa koşan deyip, ebilerinin şımır savaşına minip oturgan. Meni izliler, tabalıylar. Malaylar ağaç dibinde yeri, men üstten korap duram. Bir zaman kırı butakka basуым buldu. Ничек жерге үшіп түшкенімні сезмей қалдым. Шунды ауыртты енді бүтін жерге. Сызлады. Олаты болуғана бет, малайлар күлі әуші. Әдәмге қолтықлар игі қылып көрді. Үксі жылым. Ауырта бет, шыды алмын. Әбет тынышландыра. Ұшылғандар енді менің үшін ұшықта. Мен жылы сүт ішеткені қатырымда қалды. Шул сүтні ішкеш, залдағы диванда yorğanға түрініп, рәхәтләнеп йоқладым. Әлбәттә, ол шақты кемеген, бүтінләй дә бітті деді. Бұл күнгі мезгілләр бик көп болды енді. Диван там комод да был. Жвачка исе киләдер яннан гелтеге. Урман сагызы исе киләдер. Ул бит безнең йомшак, тыныч, мәрхәмәтле, йомарт, теге болан ile. Һәм бик юан шириде. Рәхмәт безнең милли гөләбиләргә, мине гөләбиебезгә. Үзебезнең истәлекле балачак өчен. Biz аны бик яратабыз, бик сагынабыз.
һәм еш кына искә алабыз. 1963 елның 6 январында туган 4-нче балалары Рәйсә үзенең хисләрен белдерә безгә. Дөньядагы иң кадерле, иң якын, иң җылы, иң якты сүз. Әни миңа тормыш биргән. Төньякларын калдырып, бишек җырлары җырлаган. Ашаганда 9 кеше тезелеп утырган өстәл артында. Үз өлешен миңа өсти ашаткан иң изге зат минем өчен. Истәни. Мәңге онытылмас. Мәтрүшкәле тәмле чәйләрең. Минем өчен диеп үзең теккән балай тәкле матур күлмәгең. Кызым диеп назлап эндәшүең, яңгырап тора колак төбендә. Йомшак кына биргән киңәшләрең, саклыйм әни, йөрәк түрендә. Салкын кышта. Нет, вот здесь, вот монда миграет этот. Назлы җылы хисләр. Бабай реально как этот. Как будто Мощно очень старший, да? Мощно стоит, мощно. Пора по порядку 5 детей. Юг шумайте. Ничем туздырганы бар. Своих 5, и еще сколько там за столом. Без йокыдан торышка инде ул күптән аяк өстендә өстәлдә тәмле ризыклар. Бездә әнибезнең йөзенә кызыллык китерде. Тырышып, яхшы укыдык барыбыз да, эшләрендә дә булышып, колхозда да эшкә йөри башладык. Мәктәптә әти-әниләр җыелышында безнең мактаулары әнигә рәхәт булгандыр. Чөнки ул үзе дә бик яхшы укыган, бик тырыш булган. Ләкин менә комсомолга кермәгән өчен генә 7нче класста укганда аңа 1/4 чыгарганнар. Һәм аның иң зур хыялы укытучы булу хыялы шуның аркасында тормышка ашмый кала. Орча педучилищесында комсомолга кермәгән кешеләрне укырга алмаганнар. Әни әтисе белән әнисеннән калгач, бабайлар йортында бик оста куллы, тырыш туганнары янында барлык яктан да уңган булган бик шибәр кыз булып үсеп җитә. Без бик күп төрле газета, журналлар алдыра идек. Өстәл артына җыелып утыргач, әни ул журналларны, газеталарны кычкырып укый. Әти белән без барыбыз бергә җыелышып, аны тыңлыйбыз. Дөньядагы бөтен яңалыкларны белеп торабыз. Миңа 5 яшь булганда, әнидән күреп, мин дә яшь Ленинче газетасын кычкырып укый башладым. Минем укыганны барысы да бик игътибар белән тыңлап торалар иде. Ничек өлгергән әни. Без мәктәптән кайтышка, пешкә ягып, тәмле итеп, табада бәрәңге пешереп тора иде. Без кайтып җиткәндә генә ул аларны пештән ала. Каян белгән ул вакытын? Ул вакытта бит Ты маленький, да, Рустам Августович? Кепки. Потом еще улучшенная версия этой фотки будет. Да, еще крутой чувак. Күпкә кеше безгә киләде бишә бәйләргә. Ул үзе мамакны оялый һәм әдли. Стенада У вас скучно не было, всегда народ был, да? Бик матур булып игә ям биреп торалар. Ана Рустам абы клубтагыга җыйып кирәде инде җыенныларын килә. Друзей, да? Именно друзей. Музыка киләшеп утырганда. Без әнибезгә сөенеш бирә. Ул алты пишмаклы ебезнең уртасындагы утырып, моңлы, матур тавышы белән Ваш двоюродный? Двоюродный вам? Сеңлесенең малае. Шул арада кемдер сыерыбыз бозаулый алмый дип хәбәр белән килә. Улицу узнаете? Ярдәмгә ашыга.
Тирәдәге барлык хайваннарга булыша, аларны дәвалап тора. Каян килгән аңа бу белемнәр? Әгәр дә алсак, әни безгә кичтән шифалы үләннәрен эчертеп төреп яткырайды да, иртә беләнгә без инде сәламәт. Әти белән әни бергә безгә бик көчле. Папа в армии уже был. Именно в это время. Как раз в это время в армии. Әлі осылары кетті еш. Апайның Жукутқа кеткен күнінде собрались они. Нәзифәт тә, Рабиғат тәләр. Бездә айлар буе яшәделәр. Әнде Ғайфәт тә, Әбият тә. Һәм башка олы кешеләргә аш пешкән сайын ашарга кертә идек. Әни бер вакытта да урамга чыгып гайбәт сөйләмәде. Йомыш белән килүчеләрнең һәр йомышын күтәргә тырышты. Мне нравится, Рустам, вы здесь такой прикольный. Еще цветной стал. О, это что, еще... Это вы все там стояли, да? Тормозларын алғаннан бізде барамыз деп кіріп Ничек жетешкән ул? Гел җәяү, машиналар юк бит. Рәхмәт сиңа, әнием. Рәхмәт, әтием. Барысы өчен дә, бүгенге көндә дә сезнең яктылыгыгыз тормыш юлларын яктырта. Яшәргә көч бирә. Яшәргә көч биргән. Әниемнең җылы кочагы. Үзем әни булгач хәзер белән әни дигәнезгә исем хиснең миндерекләрен тоям. Үзеп тудырган эңне диеп үз тормышын ышанып әнигә миңа тапшырган чипчиста газиз тормышның башында берәр ел көндәрдә эңне диеп эндәшеп чыгаруга егылып килүче җанын тәмин барлыгын тою ышанычлы белү кирәк. Чынлап бу җирдә кеше булып яшәргә, аякка бастырырга сәләтле, кадерле әнинең күкрәк сөте кирәк. Әни сөте белән көрә балага бар җиһанның кешегә генә хас көчләре, хисләре, гыйлемнәре. Горурланып әйтәм, минем әнием Миңнегөл исемле сылу кыз була. Әлбәттә, әтибез Миңнебай белән берлектә шул замана хисләренә, көчләренә яраклы тәрбияне, түгәрәк тату гаиләне бар яктан да муллык белән, балаларга рәхәтлектә яшәргә шартлар белән тәэмин иттеләр. Әтибез Миңнебай колхозда эшли озак еллар, әнибез дә колхозда да эшли. Нет, вот эти я не видел. Ноги отошел. Туганнарыма кушылып, мин дә класста да иң зур. Авыр эш эшләп төшеп тамаклары ергә киемнәре копчыклар ташып, гараж яныннан зур газ баллоннар. Менә миңа ителә бит Рауля апайның ашаган, Рауля апай дип торабыз дип. Кара тигесендә ничек син ашаган, миңа ашаган син. Аларның михларыннан юкка куйдырды. Теге фотога. Сез килешкәнсегә, миңа Раулягә, Мин рәйс апайга ашаган.
Раньше все время так говорили, да. Берсинде шул Мәриалтаданың бер кызы кирип җиткәне, Рауля кайтты мәлле дип торган бер капка төбендә. Әйе, мунша туп, әйе. Теге шу сидек нидән кайтканга. Мин өзем Рауилә. Бу вакыт авылмысың? Минем Бу шәйдә Мамадышта? Әнисе Пелагея һәм әтисе Дмитрий. Шул яңа тормышка инде үз гаиләләребезне башлаганда әти, әни йортыннан зур җылы бүләк итеп, башында үстергән кыярларын түтәлдән генәзеп алам да, әни пешергән кетертәп торган тәмле ипи белән ашыйм. Кызыбызның сөт өсләре, салкын сөтләр, баздан, холодильниктан, творогы, корты, нинди тәмле корт тәкәләре, әнинең биремәшче, күпереп пешкән, яңа гына сорткан сыек баллар ябып, ипине манчып ашыйбыз. Нинди тәмле камыр ризыклары, мул өстәлебездә, гаиләбезнең өстәленең башында гилдә кайнар тулы торган самаварыбыз зыгырыр булып, күкрәген кирене басып, пиштә ярып пешергән безнең данлыклы, әнинең үзенә генә хас хисләр белән алыштыргысыз тәмле тәмләр белән пешкән әни бәрәңгесе диебез без аны. Үзебезнең бакчабызда үстергән тәмле сортлы яхшы бәрәңгеләр, өй астыбызда мулдан тозлаган кыяр помидор, алмалардан компотлар, вареньелар, барысы да без балалар өчен әнинең хезмәтләре. Кайвакытта уйланып, хыялланып, бик матур тавышы белән җырлап утыруы, үзенә дә әтибез Минбай белән дә, әтибез оста гармончы бит. Бу килде дә тиле-тиле җимереп аптырып ашып куйды. Мәйтәм, бу сонсыз икән бу безнең брат. Беркә тыңлады. Иң беренчеләрдән җырлаган, һаман яраткан. Әнинең яраткан җырчысы Минбай Галиев иде. Тыңлады. Видно по нему, да? Хәзер Мингалгалиев гаиләбезнең якын дусты. Мине әзрәк җырларга, тавышымны ачарга булышучы остазым да. 2012 елда Мингол Галиевның юбилей концертын оештырдык. Шул концертта Мингол Галиевка үзем язган гел моңнан торган Минголга дип багышланган җырымны бүләк иттереп җырладым. Я вообще не видел это, ничего себе. Это ее песня. Вопрос.
вопросов нет уже сегодня у меня. Ты же видишь, нет у меня вопросов. Все нормально, все хорошо. Меня все устраивает. Меня все устраивает. Ага, yakından oldular. Прямо ауызға кіреді. Так не сделаешь? Yok, тишина үйрет енді сені. Қораған болады. Біздің каналда бар ғой. Мына мен Надя жіберді. Надя кім? Бірге оқыдым. Послушай, ты ж мен тексті понял мұны, а я смотрю, наблюдаю. Рәхәтлек әти, әни үйінде яшәүләре, әниебез сабыр, тыныш, мәрхәмәтле, изгеләрдәй, акыллы, затлы кеше булганга. Әлбәттә, без дә балалары булышабыз, өйдәге колхоз эшләрендә. Инде казанда укганда, тулай торакта яшәгәндә, 60 әнием люшкаларын аша. Да, посмотри, у нас же. Әнинең үзен дә җуандырып, аркаларын чабындырып, массажлар ясар. Ә киткәндә әни битем чистартып алса, нәкъ илдан язып калган. Кызлар белән рәхәтләнеп бергә ашый идек. Гаилә тормышында балаларны тудыралар бергә әти дә, әни дә. Шуңа да без әтиебез Миннебайны, әниебез Миннегөлне тигез яратабыз. Безне үстерүгә, әниебезгә, әтиебезгә булышкан, әтиебезнең туганы, тәскире, тәтәбезгә дә бик зур рәхмәтлебез. Тәтә, сине дә бик яратам мин. Әлбәттә, әни. Бигрәк тә безнең әни искитәрлек, кешелекле кеше. Безнең белән йомшак кына сөйләшүче, газиз, кадерле әниебезгә мәңгелеккә мин рәхмәтле. Аңламаган, тыңламаган, булышмаган, борчыган булсам тормыш мизгелләрендә. Гафу үтенәм, кадерле әнием, гафу ит мине, барысы өчен. Рәхмәт әнием, бик зур, чиксезлектәге тормышыңа җитәрлек итеп, синең тормыш юлларыңны яктыртып, юл ачып барачаклар сиңа безнең рәхмәтләр. Әтиебезгә дә шундый ук теләкләр, бик рәхәт тормышыбызда яшибез хәзер. Шуңа да тагында зур рәхмәтләр сезгә, минем теләкләргә, рәхмәтләргә безнең балалар, синең оныкларың кушылалар. Мин бик рәхмәтле безнең Миннегөл әбиебезгә, чөнки ул безнең әнине, Рәүиләне үстерде. Рәхмәт бик зур әбигә, рәхмәт әнине тудырган өчен, үстергән өчен. Рәүил дә, Рәүиләнең улы, аңа бик рәхмәтле. Безнең зур гаиләбездән рәхмәт сиңа, кадерле әниебез. Минем туйда шулук костюм, костюмда булган булган. Әйе, шулук костюм минем туйда. Ясады мине Гөлнара менә. Чәчүрдекләр бит булай. Бантиклар белән стильно уравлапай. Фотография Давид булай чыгасы, булай değişik ярымда. Безне туйда менә дәти сидит, әтинең әнисе. Рауля Павлович, кстати, студия, ишектән чыкты, утырды да ишек сайын принцесса чыгамында дип. Истеп алды шул. Йөрәгемдә мәңге саклармын дигән. Кызым Рәүилә 1966 елның 28 майында
6 балалары булып туган Рөстәм. Рөстәм абый, син башланасың. Матур сүзләрен әйтә. Давай, выходи. Да. Именно ты приносили ляжку с барама. Твоя очередь, я пошел. Bizde bir mertebe şaptık. Poçta bizden sıyırlar. Ramil bilen yürgen çok. Ramil var. Günler alarızdan sıyırı poçta deyip Ramil bilen yürgen çok. Özüm yalan. Teginden bizden kütüğüne kuğup Ramil çıkıp şula op gidene var. Koy takmadı şula etmeyine. Koy konsertlarını kuğbap çıkıp gelin. Oy eyyem aladız buldayım tuttuk. Özüm yalan teginden. Şoba bir uşak min rezil koy bizden kütüğüne. Sizde bir sıyırdırıydı oldu ama da bir kubi. Yok, нет, это сейчас брик большой. Электронный паспорт. Это ты рисуешь? Жесткая вообще эта фотка, да? Жесткая. А ты культурный кепка вас утра. Ну, а тут жестко. Зато есть. Да, конечно. Ne bir коробка пряник neyse bir коробка пряник olub qaytqan. Bir коробка пряник olub qaytır indi. Biz bulganda. Пряник qotada bit indi o tizim. Qotada bitkenmini. Qotada bola oşaq, qotada bitkenmini. Ne bola oşaq tam deyip bir коробка пряник olub qaytırgan. Uşlamışı tırırları. Üzerindekine ispatiskalda oşaqsan indi şunda. Сейчас можно, а завтра... Говорила мама, учись мне. И сейчас можно, что сейчас мешает? куда под 50 лет, куда А что мешает-то?
Он пенсию ждет. Я уже пенсию жду. В университет в любом возрасте принимает Азатовы. Сколько мне осталось? 3 с чем мне осталось? Мне осталось, я считаю, Если Путин закон не поменяет, почему? Там в любом возрасте в университет принимают. Вредно, да? Ой, рахат кишилер бізге не светті. Рахат кишилер. А еще Путин ауыл штурмаса я. Senin pet staj tutma sonra gitsin. Менің общий 25, пен 20. Ya bir şey adam bulamıyor ki. Нет, мен білмеймін. Біз йогуртты бекімізді. Не йогурт. Или виштен, омаршылык тоже есть. Это не до 50. Нет, мама кукушка У меня не аппаратура, и у меня с живыми людьми спиногрызы. Кабаланы идет, это и помнили, то что. Нет, сейчас дети другие, не как раньше. Что родители хуже? Берем, телефонно берем, не Ну понятно дело, Рапа, ну блин, сейчас как-то уже... Ой, рисовал. Не знаю, это уже и самому уже не охота. А ну можно, не охота. Өзінің яратқан кішісі ғайыз жесіне білен. Аларның ұрлары сұлда Рияз Мубараковлар. Оң яқта әнейбіздің кіші сіңілісі Альфинур апай. Олары Марат һәм Марс Жизни Гильмуллинар. Мотоциклда шулар отыр. Bu Mart şu idara benim obiskullam родной. Әтисінің жауаплы болып туа. Шуларны оңлағаннан соң, біз де өзіміздің нәсілнің қыдырып, өздерімізді Yok, ben tüngüymüş, sorayım. Çiftlikleri yoktur ha. Нет, он же регулярно, они же дают не каждый год. Раз в 4 года кидают, или раз в 2. İki yıl ülgürögüne Sizler 40 yıldan sonra bir adet olur. А все, это уже, блядь, 5 минут осталось. Дидзу рахмат. Иптеш Минекеев. Молодец. Тегінде урындар жайылген? Рахмат, маса şimdi. Нагрузка была не купила. Bizim ona ispotak tutkanıydı. Enike, tinike, tetenike, ağlamışanlarlıkın binikeylerin bütün ağaçları vardı. Otap suları tuttu. Otap tuttuğunlar şiratlar tükenilmiş. Allah bizim nesil Сестричка Рейсе. Rüstem'iniz Виктор rahmetli. Biz tasıl yaşayacağız. Sizin şartlı, sizin şartlı. Siz bütünüzünde yaşayacağız, bilesiniz. Siz ilkinlikte yaşıyorsunuz, canlarınızla.
помнишь этот ансамбль? Да, конечно. Все свое. Рустам күздік білән танымадым да. Ана язылған бей. Міне үйдегіз бақытта шоттықта все. Бақыт шоттық сем. Рахмет. Рахмет, өзіңізге рахмет. Рахмет, сем. Güzel рахмет. Önümlük söz рахмет. Все года бunda кірдеді. Все. Там еще Рошан есть. Ушулай туганнарның җылы күңел ачулары нәсел көчен арттыра, күңелләрне, йөрәкләрне шатлык белән тутыра, тормышыбызга яңа өметләр, ышанычлар, хыяллар туа. Әнә без Рөстәм Миннекаев үзенең хисләрен, әйтәсе сүзләрен җырлары аша bildirə. Jırlar bilən tuğanlarını uzatıp qola. Taralabız hər biribizdə öz ilərimizə rəhmət tup, üskən üyübüz, nigizibіз. Xocalar mında yaşauшы barığızға da bik zor rəhmət. Şotlıqlı turmuştağına yaşarga barığızға. Они только начали же сидеть что-то. Да. Ой, Рейса, sizge birisilerine klinik bilirler. Allah sizge de birisi var. Beni de bildin mi? Reysa, ona da Давай символдасın mı sopranını? Sim, metsa sopranolar.